Күн, хайырлы күн, хайырлы иртә әлбәттә инде безнең хөрмәтле райондашларыбыз, ватандашларыбыз. Кояшлы, нурлы, зарыгып көткән 9 май иртәләре белән барыгызда. Соңгы айларда белгәнегезчә инде бөтен дөньяда туган вазгыять нәтиҗәсендә кертелгән үз изоляция режимы булу сәбәпле быел Бөек Ватан сугышының 75 еллык чаралары онлайн режимда гына үткәреләчәк. Әмма әлеге изге бәйрәмне үткәрми калу мөмкин түгел әлбәттә. Димәк, сез барыгызда инде өйләрегездән чыкмыйча гына интернет челтәрләре, интернет чыганаклар аркылы гына инде шушы чараларны күзәтергә мөмкинчелегегез бар. Хөрмәтле райондашларыбыз, белгәнегезчә, бүген безнең районыбызда бары тик 9 гына исән-сау калган ветераннарыбыз яшәп ята. Һәм дә инде аларны зурлар өчен, аларны котлар өчен бүгенге көндә районыбыздан Балташ бистәсеннән 2 машина агитбригада булып кузгалачак. Бу машиналар әлбәттә инде безнең Батырлар аллеясыннан стартны алачак. 2 машина, аның берсе Газель. Ул Бөек Ватан сугышында катнашкан полуторка дип аталган машинаның оныгы. Ул машинада безнең агитбригада, музыкаль десант төрле авылларга барып, инде әлбәттә шушы ветераннарыбызның капкалары каршында, аларның туганнары каршында концерт номерлары куячак. Икенче машина инде безнең Балташ бистәсе буенча шулай ук урамнарга кирип, үзләренең музыкаль бүләкләрен сезгә җиткерәчәкләр. Хөрмәтле райондашларыбыз, хәзерге моментта инде без сезнең белән тоташып карыйбыз онлайн режимда. Шушы машинаның озату кадрларын сезгә күрсәтәсебез килә. Әйдәгез әле алар белән ялганып карыйбыз. Алар безнең әлбәттә инде Балташ бистәсендә урнашкан Батырлар аллеясы каршыннан кузгалып китәчәкләр. Сез безне ишетәсез микән, безне күрәсез микән? Менә шушы моментта машинадагы агитбригада әгъзалары кадрны карыйбыз. Камералар безнең кабынган Бөек Ватан сугышының 75 еллык юбилейы районыбызда, илебездә, республикабызда уешкан төстә бара. Бүген районыбыз тарихында беренче тапкыр без сезгә районыбызда нинди бәйрәм чаралары бара, аны һәр ноктадан таныштырып, сезгә сөйләп барырбыз. Аның беренче өлеше инде безнең Геройлар аллеясында башланып китә. Менә хәзер сез күреп торасыз инде безнең җиңү вакытысы районыбызда яши торган ветераннарны котлау өчен 9 ветераныбыз бүгенге көндә исән-сау, таза-сау, алар безнең белән бергә яшиләр. Һәм аларны котлау өчен мәдәният бүлегендәге егетләр, кызлар ветераннарыбызны котлап, тәбрикләп, көн дәвамында бик матур җырлар белән, котлаулар белән, тәбрикләүләр белән шушындый бәйрәм программасы дәвам итә. Көн дәвамында тарихны барлап, безнең инде үткән бәйрәмнәргә күз салып, искә алып, ветераннарыбызны, тыл ветераннарын, сугыш ветераннарына без үзебезнең хөрмәтебезне, үзебезнең котлауларыбызны җиткезербез. Һәм инде хәерле сәгатьтә дип без бу машиналарны озатабыз. Безнең инде бер машина Балташ, Норма урамнары буйлап җиңү җырларын яңгыратып торыр. Әле мин сезнең белән саубуллашмыйм, көн дәвамында сезнең белән турыдан-туры эфирга чыгып авылларда сезне сәламләп, ветераннарыбызны котларбыз, тәбрикләрбез. Минем әйтәсем килә, барыбызны да көткән Бөек Ватан сугышының тәмамланган җиңү бәйрәме белән тәбрикләп, барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Инде ветераннарыбызны котлый торган машиналарыбызны хәерле сәгатьтә дип узатам. Алда күрешкәнгә кадәр. Pausadan da.
Әйдәгез инде хәерле сәгатьтә дип аларны юлга озатып калабыз, хөрмәтле райондашларыбыз. Инде кемнәр белә үзләренең авылларында нинди ветераннар, исән калган ветераннарның инде авылдашлары шушы машиналарны каршы алырсыз дип сезгә өметләнеп калабыз. Хөрмәтле райондашларыбыз, хәзер инде сезгә тәкъдим итәсебез килә 2019 елда узган Бөек Ватан сугышының 74 еллыгына багышланган тантаналы мизгелләрне күзәтеп алырга. 2019 елда шушы чара нинди форматта узган икән? Әлбәттә, безнең масса күләм буларак узды. Кызганычка каршы тагын бер кат кабатлап итәсебез килә. Бу ел инде шушы илебездә туган вазгыять аркасында мондый форматта уздырып булмый шушы чараларны. Шуңа барыгызны да интернет шелтәрләре аркылы шушы бәйрәмне күзәтүегезне сорыйбыз. YouTube каналында һәм дә инде безнең Балтасиру ВКонтакте группасында сезне шулай ук көтеп калабыз. Хөрмәтле райондашларыбыз, әйдәгез әле 2019 елга бер кайтып алыйк. Бүген халкым өчен зур бәйрәм. Бүген һәрбер райондашыбыз ватаныбыз иреге һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән җиңүчеләрнең фидакарьлеге һәм батырлыгына баш ия. Поздравляю вас с великой победой! Хафиз Сабиров, Василий Булатов, Бакый Рахимов, Хабибулла Ибрахимов, Гайфетдин Гилметдинов, Абдулла Гарифуллин безнең горурлыгыбыз. Дан һәм ихтирам сезгә, хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары. Һәлак булганнар Парадные расчеты равняйсь! Смирно! Здравствуйте, товарищи воины-балтасинцы! Поздравляю вас с великой победой! Ура! Ура! Равнение на середину! Товарищ глава района, мобильные пешие парадные расчеты в составе учащихся школ района, ветеранов военной службы и боевых действий, военнослужащих 28-й отдельной зенитной ракетной бригады для прохождения торжественным маршем в честь 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построены военный комиссар подполковник Валиев. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с Днем Великой Победы!
Парадные расчеты на исходный рубеж. Левое плечо вперед по расчетам. Шагом. Марш! На месте. Büyük izgi bayram 9 may. Көңелле дә biraz моңсуда. Кайтканнарын алып кочагыма, кайтмаганын күңел юксына. Елмаюны онытмадык әле. Көлә беләбез яшь аралар. Ветераннар йөрәгендә ята сугышлардан калган яра таш. Күпме асыл ирләр ятып калды, Европада ялгыз кабердә. Кайтмаганнар шуны белсә иде. Biz көтәбез сезне бүгендә. Салкын карда төпсез сазлыкларда җиңү яулар өчен сугышкан. Илем әле һаман арына алмый, югалтудан туган сагыштан. Саргаешкан солдат рәсемнәре изге яткар авыл өендә. Илен яклап утка кергәннәрнең урыны һәр шак илнең түрендә. Ватан өчен шәһид иткәннәрне искә алыйк бүген иң элек. Илен данга күмгәннәрнең исеме ил хәтере кебек мәңгелек. Гади солдат кылган батырлыкны бәяләми, әйтче кайсыбыз? Хәтерләрдә мәңге калыр өчен һәйкәл булып илгә кайтыгыз. Аяз таңнар алып кайткан өчен без мәңгегә сезгә бурычлы. Сезнең хыялларны дәвам итеп яратырга кирәк тормышны. Туган ягым, син үстердең каһарманнар. Ватан өчен алар түккән каннар, кызыл гөлләр булып тамалар. Бүгенгедән килер дәверләргә, балкып аңда, жанда, хәтерләрдә мәңгелек ут булып яналар. Хәтер яши, милләт иминлеген, газиз туган җирләр игенлеген, яклар затлары бар чагында. Буыннар чылбыры дәвамында хәтер күчә бара каннан канга, шырлар, дәверләр кочагында. Сабиларның сәдә карашында, алсу таңнар аяз күк каршында. Шаглау яулар сүрәте, истә барыда, шырлар усса да, хәтердә давыл тузгытса да, алыплар ватанның куәте. Милләттәшләр, онытмагыз зинһар. Онытмагыз, һәр кыз, һәр угланны, илен саклап шәһид киткән җанны. Кеше өчен иң зур бәхет азат ватан. Җиңеп үлгәннәргә мәңгелек дан. Ил батырларына мәңгелек дан. Хәтер яши, буыннар чылбыры фидакарлар бар чагында. Хәтер күчә мәңгелеккә, илләр, шырлар кочагында. Безгә хәтер юкка бирелмәгән, яшәмәде халык хәтерсез. Тумаларга теләсә дә еллар, бәреп чыкты барыбер әйтер сүз. Үрләгәндә булды, төрләгәндә, язып бара хәтер барында. Югалтырга безнең хакыбыз юк, яманында, яхшыларында.
Мәкер өчен түгел безнең хәтер. Зураймыйдыр һич кем үч алып. Бүгенгесен, үткәндәгесен жуйса, киләчәктән мәхрүм ул халык. Яшер алмас вакыт пәрдәләре, киткәннәре дә кире кайтырлар. Безгә хәтер юкка бирелмәгән, югалмасын бары хәтерләр. Җиңү көне кайнар күз яшьләре, җиңү көне күкләр сафлыгы, җиңү көне йөрәк давыллары, җиңү көне яшәү шатлыгы. Мәңгелек дан ватан өчен башын салган шәһитләргә, мәңгелек дан дошман өнен пыр туздырган егетләргә. Мәңгелек дан, көне-төне йокламыйча корыш куйган, икмәк җыйган әбиләргә, бабайларга, аналарга, балаларга. 45-нең җиңү көнен күргәннәрнең бик азы калды, бүген исән йөргәннәре. Ватан өчен фида җаннар бәгырьләрнең килер заман, белсә иде кадерләрен. Хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле тамашачыбыз, барыгыз да күреп торасыз экраннарыгызда 2019 елда үткән 9 май бәйрәменнән кадрларда күпме халык безнең Бессмертный полк акциясында катнашкан. Кичкенәсеннән башлап зурысына кадәр, яшеннән башлап өлкәннәренә кадәр барсы да инде үзләренең туган тумачалары, әби-бабайлары Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарның плакатларын күтәреп, шушы акциядә катнаштылар. Балташ бистәсенең урамы буенча шушы плакатларны күтәреп, алар атлап бардылар. Батырлар аллеясына таба. Искәртеп китәсебез килә, безнең сугыш елларында районыбыздан сугыш җиле кагылмаган бер генә авылда булмады, бер генә йортта калмады. Газиз ватаныбызны яклап, Бөек Ватан сугышында 11210 райондашыбыз солдат шинели киеп, Бөек Ватан сугышында ватаныбызны сакладылар. Кызганычка каршы аларның 5981 генә туган якларына кабат күрү насыйбы булды. Күпме райондашларыбыз еракта, яу кырыенда мәңгелеккә ятып калдылар. Олы корбаннар, зур югалтулар бар бәрәне яуланган булса да, бөек җиңү ватаныбызның бөтенлеген, халкыбызның азатлыгын саклап калырмы ярдәм итте. Шуның өчен дә ул һәркем өчен бик улы уртак бәйрәм. Күреп торасыз инде. Менә экраннарыбызда 2019 елда күрсәтелгән тылда барган, хезмәт куелган, халыкның хезмәте куелган тамаша бара. Югалтулар алып килде сулы
Таралыштык илнең кырларына, очрашырбыз микән без тагын. Сагынам сезне җиңү юлларына, бергә үткән солдат Еллар агышы белән хатирәләр бераз тоныклана барса да, Бөек Ватан сугышының дәһшәтле һәм кан кыйгыч 1418 көне һәм төне кешелек хәтереннән мәңге чыкмас. Вакыт сезне сайлап алып, ялкын утларга салган. Күпме гомерләр өзелеп, кырларда ятып калган. Вакыт сезне сайлап алган, көрәшергә ил өчен. Мәйданнарда йолдыз булып, мәңгегә янар өчен. Эх, егетләр, белсәгез иде, йөрәгемнең ничек янганын. Минем бит туган йортта 5 яшьлек улым узатып калды. Ә мин аңа саубуллашканда, Әнәй, әти кайчан кайтар инде? Ул миңа, улым, бик тиздән дошманнарны җиңеп, кайтармын. Акыллы бул. Әнинең сүзен тыңласаң, сине дә гармонда уйнарга өйрәтермен дигән иде. Әти киткәнгә 3 кыш, 3 җәй узды инде, ә ул һаман күренми. Кайгырма, улым. Бик тиздән әтиең дә кайтып җитәр. Син бит минем әтиең урынына калган иң зур булышчым. Синең эшкә йөргәнеңне күреп, әтиең кайткач бик сөенер. Шакир, давай не будем о грустном. Сыграй-ка лучше нашу тальяночку. На солнечной поляночке дугою выгнув бровь, парнишка на тальяночке играет про любовь, про то, как ночи жаркие с подружкой проводил, какие полушалки красивые дарил. Играй, рассказывай, тальяночка сама, о том, как черноглазая свела с ума. Когда на битву грозную парнишка уходил, он ночью темно-звездною ей сердце предложил. В ответ девчина гордая шутила: видно, с ним, когда вернешься с орденом, тогда поговорим. Играй, рассказывай, тальяночка сама, о том, как черноглазая свела с ума. Боец дыма пороха с тальяночкой дружил, и в лютой битве с ворогом медаль он заслужил. Пришло письмо летучее со снеженою даль, что ждет, что в крайнем случае согласна на медаль. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, 2019 елгы кадрларны әле генә күреп үттек, әлбәттә инде. Һәм дә шуны искәртеп китәсем килә барыгызга да. Бүген без һәрберебез дә, улыбызның да, кичебезнең дә инде шушы изге җиңүгә якынайтуга үзләренең бердән-бер кадерле гомерләрен биргәннәргә, үзләренең каны белән, аяусыз хезмәте белән җиңү көнен якынайтучыларга һәрберебезнең дә алдында башыбызны иеп, рәхмәтебезне әйтергә бурычлыдыр. Бүген кызганычка каршы инде онлайн режимда үтә һәм дә инде шушы бәйрәмбез һәм дә инде
Бейік Ватан сугышының корбаннарына куела торган чәчәкләрне дә без инде график белән генә бүлдек. Һәрбер оешманың җитәкчесе үз вакыты белән генә килеп, шушы чәчәкләрне куеп китәчәк безнең һәйкәлебез каршында. Һәм дә инде хәзерге моментларда безнең Балтач муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллин Батырлар аллеясына урнашкан мәңгелек ут каршына чәчәк салуы көтелә. Барыбыз бергә инде хәзерге моментта без күзәтеп торабыз. Балтач муниципаль районының башлыгы үзенең рәхмәтен белдереп шушы чәчәкләрне Батырлар аллеясында урнашкан мәңгелек ут каршына урнаштырачак. Hürmetli Büyük Vatan Soğuşu hem tıl veteranları, hürmetli rayondaşlar, bugün gayet ehemmiyetli ulu tantana büyük жиңгүү күнү. Sizni rayon советі, район башкарма комитеті, шахсан өз есімімнен шын мағынасында бүтін халық байрамына айленген Бейік жеңүүнің 75 жылдығы оңайынан ихластан қойнар құтлыйм. Har kimге бәхет, шатлық, ныклы сәламәтлек, хайырлы ұзын ғұмыр һәм имендік тілейм. Бүгін һәр бір райондашыбыз бейік жеңүү кетірген батырларының теңдерсіз фидақарлығына һәм батырлығына баш ия. Сугыш алып келген бәле қаза юғалтуларны сөйләп аңлату мөмкин түгел. Фақат Татарстаннан гына да илебез бәйсезлеген сақтарға 700 меңнен артық сугышчы кеткен. Шуларның 11.200-і балташчылар. Оларның яртысы илебез бәйсезлігі үшін шет жерлерде ятып қалған. Күпмесінің қабірі әлі бүгінгі күнге қадар да белгісіз қала бері. Қызғанышқа қарсы сугыштан ишан-сау қайтып, шулай ук тылда жеңүү үшін зор күш куйган тыл ветерандарыбыздын да саны жылдан жыл сирегейе бара. Районыбыз жерлеринде сугышны узган 9 ветераныбыз гына бүгүн ишан-сау кийинче жеңүү күнүн каршылай. Балташ жери илибизге тәвәккәл, батыр йөрәкле егет һәм кызлар үстерде. 6 райондашыбызның
Советлар Союзы герои исеме бирелеуе, 7000-ден артык райондашыбызның сугыштагы каһарманлыклары өчен орден медальләр белән бүләкләнүе шул турыда сөйли. Шулай ук тылда калган халыкка да аның һәр көне зур батырлык була. Фронт өчен икмәк үстерү, сугыш кирәк-яраклар итештерү, кием салым хәзерләү. Булар барысы да тылда калган хатын-кызлар, яшүсмер бала-чагалар, әби-бабайлар җилкәсенә төшә. Бүген без һәрберебез җиңү китергән сугыш һәм тыл ветераннарына, сугыш чоры балаларына, аны якын айткан һәр кешегә олы хөрмәт белдерәбез һәм рәхмәт сүзләре җиткезәбез. Шулай ук бөек җиңү өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшеп, чит җирләрдә ятып калган ватандашларыбызны да онытырга хакыбыз юк. Аларның даны мәңгелек. Хөрмәтле райондашлар, сезне тагын бер мәртәбә тарихта моңарчы тиңдәше булмаган бөек җиңүнең 75 еллыгы белән ихластан кайнар котлыйм. Еллар имин һәм тыныч булсын. Авыр хатирәләр яңарса да, күзләребездә бары тик шатлык яшьләре генә булсын иде. Бәйрәм белән, бөек җиңү бәйрәме белән, хөрмәтле райондашлар. Олы рәхмәтебезне белдерәбез, Рамил Рашитович. Һәм дә инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле ватандашларыбыз. Әлеге мизгелләрдә безнең беренче десант машинабыз барып җитте Борбаш авыл җирлегенә. Хәзерге минутларда инде ул Борбаш авылында. Хөрмәтле ветераныбыз Хөснетдинова Нурҗихан Гыймран кызы йорты каршына килеп җитәләр. Һәм дә инде без алар белән шулай ук әңгәмә ясап карарга тырышырбыз. Интернет әлбәттә инде безгә мөмкинлек бирсә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, барыбызны да инде туган тумачаларыбызны барыгызны экран каршыларына чакырып калабыз. Җибәрегез ссылкаларны бу бәйрәмне онлайн режимда карарга. Безнең хөрмәтле операторларыбыз Борбаш авылы белән ялгану бар микән, юк микән, шуны беләсебез килә. Борбаш авылына безнең инде беренче машинабыз барып җитте, музыкаль десант. Анда безнең ветераныбызның йорты каршына килеп, безнең артистларыбыз җыр биюләрен шушы ветеранга җиткереп, бүгенге бәйрәм белән Бөек Ватан сугышының җиңүенә 75 еллык уңаеннан үзләренең сәламләүләрен җиткерәләр. Zəli, əbi şəkiləm işitmədik. Hörmətli rayondaşlarыбыз, sizin исегезгә төшереп китәсезгә, бүгенге көндә безнең районыбызда 9 сугыш ветераны яшәп килә. Һәм дә инде алар бүгенге көндә Борбаш авылында, Алан авылында, Салавыч авылында, Ненәгәр авылыннан, Шипия авылында, Түбән Кенә авылыннан, Тавзар авылыннан һәм дә инде Балташ бистәсеннән 2 ветераныбыз бар. Бүген шушы ветераннарыбызның өйләренә килеп, без музыкаль десант белән үзебезнең бәйрәм котлауларыбызны музыкаль форматта җиткерәчәкбез. Һәм дә инде шушы ветераннарыбыз белән дә без онлайн режимда әңгәмәгә керергә тырышабыз. Барыгызны да экран каршыларында көтеп калабыз. Әлеге моментта инде күреп торасыз, безнең бәйрәмебез шушындый форматта узып бара. 2019 елында шулай ук инде без видеоларын күреп алдык барыбыз бергә. Ничек бу бәйрәмебез безнең 2019 елда 74 еллык уңаеннан үтелгән бәйрәм, үткәрелгән бәйрәм. Һәм дә инде барыгыз күреп торасыз, безнең
шушы вазгыять аркасында бүгенге көндә Балтач бистәсенең централь урамнары буш. Һәйкәл яннары шулай ук буш. Инде 2019 елда безнең зур итеп тантаналы рәвештә үткән бәйрәм мизгелләрен без инде сезнең белән күзәтеп алдык. Кабаттан инде без Борбашка ялганып карыйбыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Безнең Борбаш белән связь бармы, юкмы, хөрмәтле операторлар? Хөрмәтле райондашларыбыз, күреп торасыз инде турыдан-туры эфирда менә без Борбаш авылы белән ялгандык һәм дә инде капка төбендә безнең олы хөрмәткә лаеклы сугыш ветераныбыз Хөснетдинова Нурҗихан тәбриклиләр авыл җирлек башлыгы белән безнең волонтерларыбыз ветераныбыз капка төбенә чыгып утырды һәм дә инде аның каршында хәзер үзенең мотор җыр бию номерлары белән безнең артистларыбыз да десант белән килеп җиттеләр, аңа инде күреп торасыз. Чәчәк букетларын тапшыралар, котлыйлар. Нинди матур бәйрәм әлбәттә инде. Нинди хисләр икән менә шушы мизгелләрдә безнең ветераныбызның күңелләрендә, йөрәгендә. Нигәдер безнең видео туктап тора. Кызганыч безнең әлбәттә инде Борбаш авылында интернет начаррак тота, шуңа әлегә безнең ялгану туктатылып тылды. Көтеп торабыз без кабат ялгануны. Безнең ветераныбыз белән Борбаш авылында һәм дә инде безнең киләсе маршрут буенча Алан авылы көтелә. Безнең анда Нәҗипов Габделгани Нәҗип улы яшәп ята. Бүген көндә юлы бик ерак булса да инде Борбаш авылы белән Алан авылы арасында безнең волонтерларыбыз агит бригада белән шушы авылга юл тотачак Борбаш авылыннан чыгып. Һәм дә хәзерге моментта без кабаттан Борбаш авылы белән ялганырга тырышып карыйбыз. Инде шушы авыллар буенча десант барган арада безнең һәйкәл Балтач бистәсендәге Батырлар аллеясында урнашкан мәңгелек учак каршында инде безнең ут каршында әлбәттә һәйкәл каршына безнең һәрбер оешма җитәкчесе үзенең вакыты белән җитеп әкренләп инде үзләренең чәчәкләрен куячаклар. Шуны да без онлайн режимда сезгә күрсәтеп барачакбыз. Барыгыз да югалмыйбыз. Туганнарыгызны, дусларыгызны чакырып калабыз инде безнең ссылка буенча YouTube каналында сезне барыгызны көтәбез.
Әлеге моментта күреп торасыз, безнең һәйкәлебез янына район башкарма комитеты җитәкчесе Хайтинов Айдар Фуат улы да үзенең чәчәкләрен урнаштыра. Быел инде менә шушындый форматта узачак безнең бәйрәмебез. Хөрмәтле райондашларыбыз, инде күреп торасыз, менә без Борбаш белән кабаттан интернет аркылы ялгандык һәм дә инде турыдан-туры эфирда сез күреп торасыз, безнең ветераныбыз каршында үзенең матур җырлары белән район мәдәният хезмәткәрләре чыгыш ясыйлар. Без тавышын ишетәбез микән аларныкын? Без ишетәбезме аларны? Хөрмәтле оператор, сез тавыш бар безнең әлбәттә инде, менә ветеранның каршында безнең артистларыбыз үзләренең чыгышларын ясыйлар. Әлеге моментта анда җыр бара. Ветераныбыз Борбаш авылында яшәүче Хөснетдинова Нурҗиһан Гыймран кызы. Агит бригадада күреп торасыз, инде безнең биючеләребез дә үзләренең чыгышларын ясыйлар. Ветераныбызның капка төбендә бу инде безнең үзебезчә яңа формат, бәйрәмебезнең яңа форматы. Нинди хисләр икән менә хәзерге мизгелләрдә ветеранның күңелендә? 4 ел буе әлбәттә инде сугыш фронтында булган ветераныбыз. Шушы тирәдә инде безнең күреп торасыз чыгып баскан, шушы тамашаны күз кылалар. Алташ районының баш военкомы шулай ук инде мәңгелек ут каршында үзенең чәчәк букетларын куячак. Ул мизгелләрендә сезгә күрсәтәчәкбез. Борбаш авылы белән безнең әлегә әңгәмә тамамланды һәм дә инде без үзебезнең музыкаль десантыбызны озатып калабыз. Хайран гына ерак урнашкан авылыбызга, урман эчендәге бик матур авылга, Алан авылына ветераныбыз Нәҗипов Габделгани Нәҗип улының капка төбендә озатабыз.
Hörmәтле тамашачыларыбыз, инде кабаттан сезнең белән онлайн эфирыбызга күчәбез һәм дә сез күреп торасыз, әлеге мизгелләрдә безнең Балтач районыбызның баш военкомы шулай ук мәңгелек ут каршына үзенең чәчәкләрен күтәреп менә. Балтач урамнары буш. Инде һәйкәл кырларында да безнең шушы вазгыять аркасында халык инде онлайн режимда гына шушы бәйрәмне тамаша кыла. Хәзерге моментта, хөрмәтле тамашачылар, хәзерге моментта без сезнең үз алдыгызга тәкъдим итәбез килә үзебезнең әзерләгән видео материалны. Белгәнегезчә, безнең Балтач районында хәзерге көнгә кадәр инде әлбәттә безнең Бөек Ватан сугышында катнашкан 6 Советлар Союзы герое яшәгән һәм дә инде алар Бөек Ватан сугышында катнашканнар. Хәзерге иң беренче булып инде безнең үзебезнең видео материалны сезгә күрсәтәбез килә Бакый Рахимов турында. Бакый Сибгатулла улы Рахимов 1913 елның Балтач районы Түбән Кенә авылында дөньяга килә. Юдино бистәсендә машинист ярдәмчесе, Куйбышев исемендәге химия заводында слесарь булып эшли. 1939-1940 елларда Совет-Фин сугышында катнашып күрсәткән батырлыклары өчен 1940 елның 21 мартында Бакый Рахимовка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Кызганычка каршы Бакый ага бу бүлекне алырга өлгерми. 1940 елның 3 мартында дошманнарга каршы тигезсез сугышта ул хәлак була. Бакый Сибгатулла улы Рахимов Тупуран Саари утравында туганнар каберендә җирләнгән. Менә күреп торасыз инде, бүгенге көндә аның обелискі бар безнең Түбән Кенә авылының мәдәният йорты янында. Шулай ук инде шушы обелиск кырыенда безнең һәйкәлгә барлык шушы авыл җирлегеннән чыккан Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарыбызның исемлеге бар. Менә сезнең күз каршыгызда әлбәттә инде шушы безнең хөрмәтле Советлар Союзы герое Бакый Рахимовның яшәгән йорт капка төбе. Һәрбер Советлар Союзы героеның безнең районыбызда яшәгән шушы менә капка төпләрендә үзенчәле инде плакатлары дип әйтәсебез килә, вывескалары бар.
Авылдашлары бу йортны әлбәттә беләләр, хөрмәт итәләр һәм инде 9 май көнне безнең шушы ветераннарыбызның, Советлар Союзы геройларының капка төпләренә, обелисклары янына үзләренең чәчәкләрен җиткерәләр. Хәзерге моментта безнең һәйкәл янына соцзащита хезмәткәрләре, җитәкчесе үзенең букетларын мәңгелек ут каршына шулай ук менәчәкләр. Аларны көтеп торабыз инде. Менә күреп торасыз. Фатиятуллина Алсу Фарис кызы үзенең букетларын һәйкәл янына алып менә. Һәм үзләренең рәхмәтләрен әйтеп, Бөек Ватан сугышында үзләренең каннарын, үзләренең гомерләрен биргән ветераннарыбыз хөрмәтенә шушы чәчәкләрне урнаштыралар. Шулай инде Алсу Фарис кызы белән безнең берлектә Балтач районы ветераннар советы рәисе Рифат Абдул улы да шулай ук аның белән янәшәдә басып тора. Мәрхәмәтсез сугыш беркемне дә әлбәттә инде аямады. Тылда калган картлар, хатын-кызлар, яшүсмерләр фронтны икмәк, азык-төлек белән дә тәэмин итү өчен көне-төне ялгап басу кырларда эшләгәннәр. Апалар, әбиләр лампа яктысында җылы оякташлар бияләгәннәр, бияләйләр бияләгәннәр, шулай ук теккәннәр. Фронтка посылкалар узатканнар. Яшь кызлар иң батыр солдатка дип күз нурларын, күңел җылыларын кушып, кулъяулыклар, тәмәке янчаклары читкәннәр. Балалар исә нәни генә куллары белән кипкән бәрәңгә әзерләшкәннәр. Басуда калган башакларны җыйганнар. Булар бар да безнең әби балаларыбыз, әти-әниләребез һәм инде ир туганнарыбыз өчен булган. Аларның фидакарь хезмәте фронттагы батырлыкка тиң. Рәхмәт сезгә, шулай ук инде безнең исемнән. Хөрмәтле изге җаннарыбыз.
Hörmətli rayondaşlarыбыз, sizə kilesi bizim Sovetlar Soyuzu geriyi, bizim rayonumuzdan çıkan Sovetlar Soyuzu geriyi bilen tanıştırıp gidəsiniz ki, əlbəttə indi onu var xalq bilərgə deyir. İsmail avulunda çıkan veteranımız, Büyük Vatan Soğuşu geriyi Gayfutdin Gilmutdinov. Gayfutdin Gilmutdin oğlu Gilmutdinov. 1913 yılının 13 январында Baltaş rayonu İsmail avulunda tuğa. Kolxozçı. Donetsk өлкәсендә шахтер булып эшли. 1938 елда Хәсән күле, 1939-1940 елларда Совет-Фин сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышы елларында Сталинград өчен көрәшә. Запорожьены азат итүгә үз өлешен кертә. 1943 елның 24 октябрендә Днепр кичүендә Гыйлметдинов җитәкчелегендәге укчылар полкы дошманнарга каршы сугыша. Фашист илбасарлары белән көрәштә күрсәткән батырлыклары өчен гвардия сержанты Гайфетдин Гыйлметдиновка СССРның Югары Советы Президиумы указы белән Советлар Союзы герое исеме бирелә. Менә күреп торасыз инде экраннарыгызда. Шулай ук безнең Исмаил авылында мәдәният йорты янындагы обелискның видео кадрларын. Бүген көндә инде безнең мәдәният йортында ремонт бара һәм дә инде шушы обелиск. Менә сез күреп торасыз һәм дә инде менә Исмаил авылының урамнары. Хәзер шулай ук инде безнең авыл җирлегендә урнашкан Гайфетдин Гыйлметдиновның капка төбендә күрсәтеп үтәчәкбез. Инде менә күреп торасыз безнең авыл җирлеге һәм дә инде авылда урнашкан яшьләр шушы капка төбенә үзләренең кызыл йолдызларын геройны хәтерләтер өчен, аны хөрмәте өчен инде без үзебезнең йолдызларыбызны аның капкаларына беркеттек. Менә шушы йортта инде безнең тормыш иткән батырыбыз Исмаил авылының күренешләре сезнең экраннарыгыз каршында. Шулай ук инде безнең Гайфетдин Гыйлметдинов Ленин орденнары белән бүләкләнгән Бөек Ватан сугышының орденнары, медальләре. Отстояли родину в годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле райондашларыбыз, күреп торасыз инде экраннарыгызда Гайфетдин Гыйлметдиновның шулай ук Исмаил авылында урнашкан каберендә сезгә күрсәтәбез. Бүген көндә менә шушындый матур урында урнашкан һәм дә инде барлык авыл халкы инде үзләренең рәхмәтен белдереп шушы кабер каршына үзләренең чәчәкләрен илтәләр, обелискы каршына чәчәкләрен илтәләр.
Һәрбер авылның әлбәттә инде ул горурлыгы булып торырга тиеш, шушы авыл җирлегеннән туып үскән Бөек Ватан сугышы фронтына китеп, шунда инде үз батырлыгын күрсәтеп, Советлар Союзы герое исеме яулаган үзләренең батырларын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без үзебезнең студияда инде шулай ук күз аллыйбыз, менә күреп торасыз инде, тамаша кылабыз барыбыз бергә. Безнең батырлар аллеясына әлеге моментларда инде әкренләп үзләренең букетларын сүнмәс ут каршына Балтач бистәсенең башлыгы Габдрахманов Илдар Дамир улы алып менә. Алар да үзләренең рәхмәтләрен белдереп, сугыш басуларында ятып калган үзләренең каннарын, үзләренең гомерләрен биргән ветераннарыбызны хөрмәт итеп, үзләренең чәчәкләрен урнаштыралар. Райондашлар, инде сез шулай күреп торасыз, менә безнең гади халык та үзләренең рәхмәтләрен белдереп, шушы бөек җиңү бәйрәме уңаеннан үзләренең чәчәкләрен, үзләренең рәхмәтләрен белдереп, һәйкәл каршына матур гвоздикаларын урнаштыралар.
Ел сайын җиңү көне якынлашканда без барыбыз да үзебезнең әби бабаларыбызны кабат искә алабыз. Истәлекләр яңартабыз. Альбом битләрендә сакланган саргаеп беткән фотосурәтләребезне барлыйбыз. Аларның батырлыгына, фидакарлыгына сокланабыз. Бу горурлык әлбәттә инде безнең күңелләргә генә түгел, йортларга да сыймыйча үлемсез полк булып мәйданнарга чыкты. Ветераннарның оныклары, оныкларының балалары бүген дә онлайн режимда үлемсез полк сафларын тулыландырдылар. Безнең интернет чыганакларда Бессмертный полк шулай ук инде. Балташ районының Бессмертный полк акциясы уздырылды. Күреп торасыз экраннарыгызда безнең сул якта инде ветераныбыз, Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарның фотолары күрсәтелеп бара. Ә уң ягында инде шушы ветеранның оныклары, оныкларының балалары шулай ук чыгып баралар. Алар һәрберсе дә әби бабалары өчен горурланып, шушы акцияга бик зур теләк белән катнаштылар.
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Бабаттан без бессмертный полктан өзіліп инде, менә безнең Батырлар аллеясына кушылып алабыз. Сезнең каршыларыгызда безнең Балтачыбызның үзәк хастаханәсенең баш табибы Тавлиев Газинур Давлетович та шулай ук үзенең чәчәкләрен мәңгелек ут каршына алып менә. Шулай ук инде ул шушы бөек җиңүгә катнашкан, үз көчләрен биргән ветераннарыбызга рәхмәтләрен белдереп, чәчәкләрне безнең исемсез батыр каршына урнаштыралар. Перед боем тихие, теплые вечера и покрыт тревожною сон. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзерге минутларда без инде ялганып алабыз. Кызыл мәйдан территориясына, безнең Мәскәү шәһәренең Кремль янында урнашкан, шулай ук инде исемсез батыр кабре янына күреп торасыз инде Россия Федерациясының президенты Владимир Владимирович Путин шулай ук инде үзенең чәчәкләрен урнаштыра мәңгелек ут каршына. Тынычлык минуты башланып китә менә шушы вакытларда. Уважаемые граждане России, уважаемые ветераны, дорогие друзья, от всего сердца поздравляю вас с Днем Победы. Для нас всех это самый главный, самый дорогой праздник. Мы всегда отмечаем его торжественно и всенародно. Все вместе. Духовное, нравственное значение Дня Победы остается неизменно великим, а наше отношение к нему священным. Это наша память и гордость, история нашей страны, история каждой семьи, часть нашей души, которую передали нам отцы и матери, наши бабушки и дедушки. Сегодня мы остро чувствуем все величие их судеб. Вспоминаем тех, кого уже нет с нами. С любовью вглядываемся в их лица на фотографиях разных лет. Желаем долгих лет жизни нашим ветеранам. Преклоняемся перед великим поколением победителей. Они сделали для Родины столько, что это никак не измерить, ничем не оплатить. Они спасли Отечество, жизнь будущих поколений, освободили Европу, защитили мир, восстановили города и села, добились грандиозных свершений. Мы отдаем дань бесконечного признания великому, жертвенному подвигу советского народа. Людям разных национальностей, стоявших плечом к плечу на фронте и в тылу. Время не властно перед их мужеством, единством, достоинством и поистине стальной силой духа. Дорогие друзья, здесь, у Кремлевской стены, священное для всех нас место. День и ночь горит вечный огонь в
память погибшим в Великую Отечественную войну. Здесь лежит неизвестный солдат. Мы приходим сюда поклониться ему и всем защитникам Родины. Героям, кто навеки остался в братских, безызвестных могилах под Москвой и Смоленском, Сталинградом и Курском, под Севастополем и Минском, Киевом и Ригой, под Берлином и Веной, на Пулковских высотах, на берегах Невы, Днепра, Дуная, Вислы и Одера. Миллионы павших не увидели, не дождались победы. Победы, о которой так мечтали, верили, что одолеют врага и вернутся в свой родной дом. И они бились за это, бились до последнего вздоха. Отдали своей жизни, чтобы жили мы, наши дети и внуки, те, кто еще не родился, кому предстоит прийти в этот мир, который отстоял, сберег советский солдат. Мы склоняем головы перед светлой памятью всех, кто не вернулся с войны, перед памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, прадедов, мужей, жен, братьев, сестер, однополчан, родных, друзей. Объявляется минута молчания. Hürmetli vatandaşlarımız, тамашашыларыбыз. Дорогие друзья, Тыңғылық минуты. 75 лет прошло, как закончилась Великая Отечественная война. Мы обязательно, как обычно, широко и торжественно отметим юбилейную дату. Сделаем это достойно, как велит наш долг перед теми, кто выстрадал, добился и совершил победу. Будет наш главный парад на Красной площади. Hürmetli тамашашыларыбыз, sizin karşılarınızda indi менә күреп торасыз. Балташ районының яшьләр спорт мәктәбе җитәкчесе шулай ук үзенең чәчәкләрен мәңгелек ут янына алып менә. Марат Фәрит улы шулай ук инде үзенең рәхмәтен белдереп безнең сугыш юлларында ятып калган ветераннарыбызга һәм дә инде сугыштан кайткан, исән-сау кайткан ветераннарыбызның истәлегенә үзләренең чәчәкләрен исемсез батыр янына урнаштыралар.
Тамашачыларыбыз, инде сезнең әлбәттә үзегезнең мөмкинчелекләрегез бар. YouTube каналына кирип, Балтаси ру дип язсагыз, безнең турдан-туры эфир ялгана алар сезнең туган тумашаларыгыз, танышларыгыз. Һәм дә инде сезнең шулай ук мөмкинчелегегез бар, шушы видео астында, турдан-туры эфир астында үзегезнең комментарийларыгызны да калдырырга, һәм дә инде мин турдан-туры шушы сезнең комментарийларыгызны укырга тырышырмын. Иң беренче булып инде безнең әлбәттә 8:32 минутта безнең башлангачта беренче үзенең котлавын җиткергән Даша Васильцова дигән тамашачыбыз. С праздником Великой Победы, пусть над нашими головами всегда будет мирное небо, пусть все будут здоровы и счастливы, пусть никогда не забудут о великом подвиге нашего народа, дип язган ул. Киләсе котлавыбыз безнең Гүзәл Закирова да с праздником дип язган ул. Рәмзия Сиддикова шулай ук язып җибәргән: "С Днем Победы, поздравляю всех вас с Днем Победы, дорогие мои друзья" дигән. Камиля Закирова бәйрәмнәр белән һәм дә инде үзенең букетын җибәргән безгә. Айгөл Газизуллина: "С праздником вас 9 мая". Алина Хуснетдинова шулай ук безне котлаган җиңү көне белән дип яза ул. Төрле никнеймнар бар безнең әлбәттә инде котлаучылар арасында. Менә Дикус дигән кеше дә шулай ук безнең исәнмесез, бәйрәм белән сезне дип котлап җибәрә. Гүзәл Бурханова шулай ук үзенең матур котлауларын җиңү көне белән ура дип язып җибәргән ул. Онлайн булса да һәрбер кеше инде әлбәттә горурланып шушы бәйрәмне зарыгып көтеп ала. Рәхмәт сезгә дип язып җибәргән. Илһам Шакиров безгә баш бармакны күрсәтеп шулай ук инде смайлик куйган. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге минутларда безнең Алан авылына безнең музыкаль десантыбыз барып җитте. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, турдан-туры эфирда менә без хәзер ялганабыз Борбаш авыл җирлегендә урнашкан Алан авылындагы ветераныбыз белән. Алан авылында яшәп килүче Нәҗипов Габделгани Нәҗип улының капка төбендә әлегә безнең агит бригадабыз һәм дә инде күреп торасыз, безнең ветераныбызны кулларыннан тотып капка төбенә туган тумашалары алып чыгалар, чөнки инде хәзерге моментта шушы бөек Ватан сугышының бөек бәйрәме көнне әлбәттә инде ветераныбызның хөрмәтенә үзенең матур музыкаль сәламнәрен юлларга һәм инде җиткерергә безнең Балташ бистәсеннән киткән машинабыз барып җитте Алан авылына. Һәм дә инде күреп торасыз, безнең ветераныбыз күкрәкләре тулган медальләре белән капка төбенә матур гына чыгып утырды. Сау сәламәт бүгенге көнгә кадәр. Һәм дә инде хәзерге моментта без башлап җибәрәбез үзебезнең концертыбызны. Шулай ук инде менә Габделгани Нәҗип улы, Габделгани абый дип әйтик инде. Габделгани абый шушы минутларда шулай ук нинди хисләр кичерә икән. Бөек Ватан сугышы юлларында көрәшеп, исән-сау гына үзенең туган якларына кайтып, бүгенге көнгә кадәр 75 ел менә узып киткән инде безнең Бөек Ватан сугышы биткәненә һәм дә 75 ел буе ул яшәп, инде төрле
Үзгәрешләр булды безнең әлбәттә илебездә, аңа да карамастан безнең ветераннарыбыз әле дә бүгенге көнгә кадәр хөрмәт итәбез һәм инде хөрмәт итәчәкбез дә. Шуңа әлегә без алар белән ялганып, менә инде күреп торасыз сез экраннарыгызда. Безнең машинабыз килеп җитә капка төбенә. Флаглар таккан зур машинабыз һәм дә инде килеп баса. Артистларыбыз безнең арбада музыканы кабызып, үзләренең җыр сәламнәрен, үзләренең котлауларын ветеранның нәкъ инде үзенең каршында чыгыш ясыйлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде интернет начар тоту аркасында күреп торасыз, без сезгә видео потокны гына күрсәтә алабыз. Инде тавыш белән нигәдер безнең начар ишетеп бетермибез анда нәрсә барганын. Һәм дә җырланачак әлбәттә инде безнең ветераныбыз хөрмәтенә День Победы дигән җыр яңгырый әлеге минутларда анда. Кабатлап китәбез безнең Балташ районында бүгенге көндә сау сәламәт кенә 9 сугыш ветераны яши. Нәҗип абыйның гына кулларыннан кысып, безнең артистларыбыз аны белән күрешәләр. Авыл халкы әлбәттә инде горурлана үзенең авылында шушындай ветеран яшәү белән төрле акциялар уздыралар инде. Мәктәп балалары шушы ветераннарыбызның йортларына барып, шушы бәйрәм көннәре алдыннан аларны котлап, алар белән фотоларга төшеп, истәлекле бүләкләр алып барып. Безнең ветераннарыбызны Балташ бистәсенә алып килеп, аларны машинага утыртып, Балташ бистәсенең үзәк урамына Ленин урамы буенча аларны утыртып йөртәйек, аларны зурлыйк, аларга бүләкләр тапшырайк, барыбыз бергә. Батырлар аллеясы паркы каршында. Кызганычка каршы инде быел менә шушындый вазгыять һәм дә без үзебез аларның шушы ветераннарның өйләренә барып, аларны котлыйбыз. Аларга үзебезнең җыр биюләребезне җиткерәбез. Хөрмәтле тамашачылар, күреп торасыз, бу онлайн режимда бара хәзерге моментта. Инде бу яздырылган эфир түгел безнең әлбәттә. Күреп торасыз, безнең авыл җирлек башлыгы үзенең истәлекле бүләкләрен, чәчәкләрен тапшыралар ветеранның. Ветеранның оныклары яннарында утыра, оныкларының балалары яннарында утыра. Күреп торасыз инде безнең шулай ук артистларыбыз исеменнән бию. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, үзебезнең студияга күчеп алабыз һәм дә инде Батырлар аллеясына шулай ук күз салырга чакырасым килә. Күреп торасыз, безнең һәйкәлебезгә әкренләп кенә менеп киләләр инде. Район судының мировой судьялары Зөһрә ханым һәм дә инде Фәрит абый шулай ук үзенең букетларын алып менәләр, чәчәкләрен мәңгелек ут каршына урнаштырырга менеп баралар алар. Шулай инде алар да үзләренең күңелләрендә горурлык хисләре хәзер туялар. Үзләренең туган тумачаларын, бәлки инде күршеләренең, шулай инде әби бабайлары хөрмәтенә шушы букетларны урнаштыралар безнең һәйкәл төбенә.
Сез күргән барлык менә видеоматериаллар әлеге моментта турыдан-туры эфирда әлбәттә инде сезгә күрсәтелеп бара. Бу хәзерге моментта бара. Студияда без менә аерым утырабыз, сез мине күрәсез. Һәм дә инде шушы ук вакытта безнең онлайн режимда Алан авылында яшәп килүче Нәҗипов Габделгани Нәҗип улын безнең артистларыбыз музыкаль десант белән инде агит бригада аларны котлыйлар әлеге минутларда. Һәм дә инде шушы Алан авылында төгәлләп безнең киләсе авылга да юл тотачаклар. Мин ялгышмасам, ул безнең Салавыч авылына хәзер алар барачаклар. Хәбибуллин Мөхлис Хәбибулла улы йорты каршына. Әлбәттә инде безнең юл бик якын түгел, шуңа турыдан-туры эфир безнең ялгану булачак бер 30 минуттан соң. Шулай инде кабаттан ялганабыз безнең Батырлар аллеясы белән. Күреп торасыз, хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, үзенең букетларын күтәреп, район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Усманов Илдар Куддус улы шулай инде үзенең чәчәкләрен сүнмәс ут каршына алып менә. Ул рәхмәтебезне белдерәбез. Илдар Куддусович, сезгә шулай ук. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, белеп торганыгызча, инде безнең Балтач районында 6 Советлар Союзы герое бар. Һәм дә без икесе белән аларны таныштырып киттек. Өченчесен хәзер сезгә тәкъдим итәбез. Ул да булса безнең Габдулла Гарифуллин. Сезгә хәзер күреп торасыз инде экраннарыгызда менә Яңгыл авыл җирлегенең кадрларын. Габдулла Гарифулла улы Гарифуллин 1925 елның 3 гыйнварында Балтач районы Яңгыл авылында дөньяга килә. 1942 елның августында Совет армиясы сафларына алына. 1942 елның ноябреннән фашистларга каршы көрәшчеләр рәтенә баса. 54-нче җиңел артиллерия полкының орудий командиры сержант Гарифуллин 1945 елның 23 апрелендә Берлин шәһәренең бер бинасына кызыл байрак беркетә. Аның җитәкчелегендәге расчет тәүлек эчендә дошманның 9 пулеметын, орудиясын, 8 Фаустниген һәм берничә дистә автоматчыны юк итә. 1946 елның 15 маенда Габдулла Гарифулла улына Советлар Союзы герое исеме бирелә. Сугыштан соңгы елларда фронтовик Балтач районы предприятиеләре белән җитәкчелек итеп туган халкы файдасына тырышып эшли. Гарифуллин Габдулла Гарифулла улы Ленин беренче дәрәҗә ватан сугышы
Кызыл йолдыз, 2 һәм 3 дәрәҗә дан орденнары күп санлы медальләр белән бүләкләнә. Шулай гына менә сез кадрда күреп торасыз, үзегезнең экраннарыгызда Яңгул авылының күренешләре, аның обелиске. Без инде сәяхәт тотабыз Яңгул авылына барыбыз бергә. Күбегез инде бу авыл белән таныш, аның үзәк урамнары. Шулай гына Яңгул авылында урнашкан һәйкәлнең стеналарына инде шушы авыл җирлегеннән Бөек Ватан сугышына юл тоткан ветераннарның исемлеге эленеп тора, язылган алар. Күреп торасыз инде безнең авыл җирлеге халкы үзләренең матур чәчәкләрен, гөлләрен утыртып куйганнар шушы һәйкәл каршына. Хөрмәтле райондашларыбыз, без әлегә кабаттан инде Батырлар аллеясына күз салабыз, барыбыз бергә күреп торасыз. Шулай ук инде үзенең букетларын күтәреп, һәйкәл янына суд приставлары җитәкчесе Гайнанов Наил абый да шулай ук инде үзенең букетларын күтәреп менеп бара. Бик шатлыклы күренеш инде, әлбәттә, хөрмәтле райондашларыбыз, алар үзләренең матур формаларыннан горурлык хисләре кичереп, әлеге мизгелләрдә шулай ук инде Бөек Ватан сугышы басуларында үлеп калган һәм инде барлык катнашкан ветераннарыбыз истәлегенә алар үзләренең чәчәк букетларын урнаштыралар һәйкәл төбенә. Бик зур рәхмәтебезне инде без үзебезнең студияда шулай ук аларга җиткерәсебез килә.
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шулай ук инде безнең сезгә күрсәтәсе килгән материалларыбыз бар. Балтач районының авыл җирлекләре башлыклары шулай ук үзләренең котлауларын сезгә әзерләп куйдылар. Сезгә тәкъдим итәсебез килә хәзерге моментларда Норма авыл җирлеге башлыгы, аннан соң инде Борнак авыл җирлеге башлыгы, шулай ук инде Борбаш авыл җирлек башлыгы рәисләренең котлауларын. Хәзер инде Норма авыл җирлегенә күчеп алабыз. Шәрипҗанов Радик Наил улының котлаулары сезнең хөрмәткә яңгырый. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, ватандашлар. Олы ихтирамыбызга лаек ветераннарыбыз. Яу кырларында дошманга каршы сугышкан, тылда көнне төнгә ялгап эшләгән, үсмер килеш тормыш арбасына җигелүгә мәҗбүр булган өлкән буын вәкилләре. Кадерле әби-бабаларыбыз, хөрмәтле якташлар. Быел без 75-нче тапкыр җиңү бәйрәмен тантаналы төстә билгеләп үтәбез. Йөрәкләребездә сезгә карата рәхмәт һәм хөрмәт хисләре кабат яңгыра. Без сезнең тиңдәшсез батырлыгыгыз, фидакар хезмәтегез белән чын күңелдән горурланабыз. Бәйрәм көннәрендә без сугышлардан әйләнеп кайта алмаган бабаларыбызны, туганнарыбызны искә төшереп, алар өчен дуа кылабыз. Ничә еллар узса да, күпме буыннар берсен-берсе алыштырса да, Совет иленең азат халкы батырлыгы бер качан да онытылмас. Якты йолдыз булып, яшь буыннарга дөрес юл күрсәтер. Ватанны сөяргә, туган илен хакына көрәшергә өйрәтер. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле ветераннарыбыз. Гомерегездә озын, сәламәтлегегез нык, көннәрегез тыныч булсын иде. Бәйрәмнәрне киләсе елларда да каршылап, сафларны сирәк әйтмичә, исән-сау күрешергә язсын. Барыгызга да олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Ветераннарыбызның батырлыгына баш иябез. Biz sizga мәңге бурычлы. Бәйрәм белән сезне. Хәерле көн, хөрмәтле тыл хезмәтчәннәре, сугыш чорбалары, хөрмәтле авылдашлар. Бүген илебез халкы иң абруйлы, чын мәгънәсендә бөтен халык бәйрәме булган Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан Борнак авыл советы, башкарма комитеты, шәхсән үземнең исемнән барыгызны да 9 май җиңү бәйрәме белән тәбрик итәм. Сезгә ныклы сәламәтлек, тыныч, имин тормыш, озын гомер, бәхет телим. Авылыбызның 302 сугышка киткән кешесеннән бары тик 92-сенә генә туган якларына әйләнеп кайтырга насыйп булды. Ә инде тылда калган хатын-кызларга, яшүсмерләргә, балаларга аларның һәр көне һәр көне батырлыкка тиң. Алар барсы да ватан өчен, фронт өчен, җиңү өчен дигән ватан чакыруына кушылып, авыл җирендә, басу кырларда эшләгәннәр, иген үстергәннәр. Һәм дә аларның тырышлыгы, сабырлыгы, шулай ук армия һәм халыкның бердәмлеге нәтиҗәсендә данлы җиңүгә ирешелгән. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тыл хезмәтчәннәре, сугыш чорбалары. Сезгә һәр вакытта да яшь буынга үрнәк булып, аларга терәк һәм кирәк булып, киләчәктә дә озын, тыныч гомер кичерергә насыйп булсын. Көннәребез һәр вакыт аяз, илләребез тыныч булсын. Бәйрәм белән сезне. Хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтнең улысына лаек булган ветераннарыбыз, тыл ветераннарыбыз, сугыш чорында дөньяга аваз салган әби-бабайларыбыз. Рөхсәт итегез сезне Борбаш авыл җирлеге исеменнән ихлас күңелдән бөек җиңүнең 75 еллыгы белән тәбрик итәргә. Күп әби-бабайларыбыз бүгенге көндә булмасалар да, сугыш кырларында ятып калсалар да, хөрмәтле авылдашлар, без алар рухына дугада булыйк. Аларның күңелләре шат, урыннары оҗмакта булсын. Бүгенге көндә исән булган әби-бабайларыбызга һәм үзебезгә Аллаһ Тәгалә озын, мул, бәрәкәтле, бәхетле тормышларын бирсә иде. Алдагы көннәребез якты, туар таңнарыбыз аяз булса иде. Барыгызны да бәйрәм белән.
Хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде күреп торасыз безнең авыл җирләре шулай да кырыйда калмыйлар, барсы да котлап китәләр инде безнең ветераннарыбызны. Барыгызны да инде шушы бөек ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы белән һәм дә инде күбегез хәтерлидер, узган елларда барыгыз бергә бессмертный полкта катнашып, кичкенәдән башлап зурына хәтле яшеннән башлап улсына кадәр барыгыз да инде ветераннарның плакатларын күтәреп, сез Балташ бистәсенең үзәк урамнарына чыгып катнаштыгыз бу акциядә. Бүгенге көндә инде бу бессмертный полк акциясын без уздырабыз онлайн режимда. Һәм дә инде күреп торасыз үзегезнең экраннарыгызда безнең нәни балаларыбыз, ветераннарның оныклары бар инде күбесенең оныкларының балалары, үзләренең әби бабайларының туган тумачаларының, бәлки инде туганнары булмаса, күршеләренең сугышта катнашкан ветераннарның плакатларын тотып, менә фотоларга төшәләр алар. Күреп торасыз, инде безнең экранның сул ягында ветеранның фотосы бара, һәм дә инде уң ягында шушы ветеранны хөрмәт итеп, шушы акциядә катнашкан мәктәп балаларының, өлкәннәрнең, абый-апайларның, яшь егетләр, кызларның фотоларын. Алар барысы да әлбәттә инде шушы сугышка үз көчләрен бик күп керткән ветераннарны хөрмәт итеп, алар белән горурланып, шушы акциядә бик зур теләк белән катнаштылар. Бу безнең инде әлбәттә Балтас.ру сайты аркылы трансляция ясалды бу акция. Һәм дә инде барлык теләгән кеше бүгенге көндә дә әле урнаштыра ала шушы фотоларны. Бу фотолар әлбәттә инде юкка чыкмаячак, алар барсы да мин ялгышмасам, булар шушы фотолар безнең хәтер диварына урнаштыра торган булачаклар. Алар барсы да инде безнең Батырлар аллеясында беркетеләчәк, аңа килеп фотога төшерергә мөмкинчелек булачак инде әлбәттә. Самоизоляция режимы биткәннән соң шусын искәртеп китәсебез килә. Һәм дә инде барлык кеше кабатлап китәм, катнаша ала шушы акциядә. Бүгенге көндә ул безнең ачык акция. Үзенең әби бабайсының фотоларын урнаштыра алалар шушы интернет чыганакка. Күреп торасыз, инде монда төсле фото да куелган, әлбәттә инде аклы-каралы фото да. Фотоның форматы безгә мөһим түгел, шуңа нинди фотолар бар, барсын да инде без кабул итеп урнаштыра алабыз шушы сайтка. Инде күреп торасыз, менә аларның туган елларын, вафат булган елларда күрсәтелеп бара, исем, фамилиялары.
Hörmətli rayondaşlarımız, hörmətli tamaşaçılarımız, əlbəttə indi rayondaşlarımızın Büyük Vatan Soğuşu yıllarında batırlığı turunda misallar getirirge əmmə küp. 6 rayondaşımız bizim vatanның иң зур бүләге Советлар Союзы геройы исеменә лайык булуы белән үзе дә күпне генә аңлата. Без инде әйтеп киттек, без шушы батырларыбыз турында сезгә әз булса да кичкенә генә инде видео материалларны әзерләп куйдык. Biz 3 батырыбыз турында инде сезгә видео материалны күрсәттек һәм инде 4нче батырыбызга күчеп аласыбыз килә. Ул безнең Хафиз Сабиров. Хәзер инде сезнең экраннарыгызда менә Шуда авылы күренешләре. Хафиз Сабир улы Сабиров 1910 елда Балтач районы Шуда авылында туа. Сугышка кадәр колхозда эшли. 1939-1940 еллардагы Совет-Фин сугышында катнаша. 1940 елның 5 мартында кече сержант Сабиров укучылар батальон дошманнарыннан сакланганда батырларча һәлак була. СССР Югары Советы президиум указы белән 1940 елның мартында кече сержант Хафиз Сабир улы Сабировка күрсәткән батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеме бирелә. Ул шулай ук Ленин ордены белән бүләкләнә. Хафиз Сабир улы Сабиров Харапян Ниеми култыгында күмелгән. Менә күреп торасыз инде шулай ук безнең Шуда авыл җирлегендә, Шуда авылының үзендә обелиск бар. Безнең Советлар Союзы героеның, райондашыбызның һәм дә инде менә һәйкәл янында шулай ук басып тора. Шулай ук авылдашлары бик горурланалар үзләренең авылында шушындай Советлар Союзы герое булуы белән. Елдагыча инде 9 май шушы Бөек Ватан сугышының җиңү көненә багышлап аның обелиске янына үзенең чәчәкләрен яшь балалар, өлкәннәр, абый-апайлар алып киләләр. Менә хәзер инде яңадан без студияга күчеп алдык, барыгыз да инде мине күреп торасыз. Һәм дә безнең шулай ук оешма җитәкчеләре әлеге моментларда инде вакыт ара белән, перерыв белән алар барсы да беришәр менеп безнең Батырлар аллеясында урнашкан һәйкәл төбенә, мәңгелек ут янына үзләренең букетларын урнаштыралар. Күреп торасыз инде бездә читтә калмадык. Вазгыятькә карамаска, бүгенге көндәге инде дәүләттәге, бөтен дөньядагы булган вазгыятькә карамастан без бу Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган чараны менә күреп торасыз онлайн режимда уздырабыз. Балтач урамнары буш. Әмма ләкин инде һәрберегезнең үзегезнең теләге буенча бүгенге көндә 9 май көнендә һәйкәл янына үзегезнең чәчәкләрегезне урнаштырырга мөмкинчелегегез бар. Һәм дә нәрсә әйтеп китәсебез килә, безнең менә күреп торасыз экраннарда Бессмертный полк шулай ук трансляциясе бара әкренләп. Балалар үзләренең туганнарын, әби-бабайларын, күршеләренең фотоларын урнаштырып, шушы акциядә катнашалар. Hörmətli tamaşaçılarımız, biz Qabatdan indi Batırlar aleyhisine özümüzün gözlərimizni köçürəbiz, video kameralarımızla köçürəbiz. Görüb turasınız indi Batırlar aleyhisi boyunca zor atlab özlərinin buketlərin götərib minələr MŞS xizmətkərləri. Onlar şulay yox indi bu bəyramda bir qaşanda qırıda qaldırğanları yox. Özlərinin motor formaları bilən onlar şulay yox hörmət etib bizning veteranlarımızı Soğuşta qatnaşqan, həm də indi onlar isen sağ qaytqan, soğuş yıllarında indi vafat bulğan veteranlarımızı hörmət etib, onlar şulay indi özlərinin rəhmətlərini bildirələr.
боем тихие, теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, күреп торасыз инде безнең экраннарда Бессмертный полк дәвам итә һәм дә инде шуны әйтеп китәсезкә, бу Бессмертный полк безнең әлбәттә инде Балташ районында гына түгел, Татарстан Республикасында һәм дә инде барлык Россия дәүләтенең интернет чыганакларында бүгенге көндә бара торган акция. Күреп торыгыз инде узган елларда безнең Кызыл мәйдан буенча Татарстан Республикасының Казан шәһәрендә урнашкан Карл Маркс урамында дип хәтерлим мин, инде шулай ук анда безнең акция узая. Быел кызганычка каршы инде без аны алай итеп уздыра алмыйбыз. Безнең менә шушындай онлайн форматта уза бу акция. Күреп торасыз инде менә әбисе, бабайсы урнашкан фотоларны һәм дә инде аңа капма-каршы бүгенге көндә яшәп килүче яшь нәни гражданнарыбыз безнең, шулай ук инде авылдашларыбыз, райондашларыбыз үзләренең фотоларын урнаштырып киләләр. Шулай ук инде барыгыз беләсез, безнең 75 еллык кына түгел, әлбәттә инде районыбызның оешканы 90 елны уздырачакбыз быел, Аллаһы боерса. Һәм дә инде без әлегә üzülмибез, турыдан-туры эфирыбызны алып барабыз Балташ бистәсеннән, Батырлар аллеясы кырыенда безнең студия урнашкан һәм дә инде без ялганып алабыз видеокамераларыбыз белән шушы Батырлар аллеясында төрле оешмаларның, предприятияларның җитәкчеләре вакытлыча иналар 5 минут аралык белән һәрберсе менеп үзләренең истәлекле чәчәкләрен шушы сугышта ятып калган ветераннарыбызга инде исән саулыгына кайтып үзебезнең авыл тирәләрендә инде гомерләре все-таки менә аларның вакытлары үзелгәннән соң, гомерләре үзелгәннән соң аларга шулай үзләренең рәхмәтләрен белдереп урнаштыралар шушы букетларны. Инде без үзебезнең чиратта ялганып алабыз шулай ук авыл җирлекләре белән безнең бүгенге көндә Балташ районында яшәп килүче 9 сугыш ветераны белән без турыдан-туры эфирга чыгачакбыз. Инде без 2 авылга барып килдек. Бурбаш авылында яшәп килүче Хөснетдинова Нурҗихан Гыймран кызына инде безнең иң беренче барды агитбригада Нурҗихан апайны шушы зур, бийек, сагынып, зарыгып көткән бәйрәм белән кутладык. Шулай ук инде икенче пункт булып безнең Алан авылы, шулай ук инде Бурбаш авылының Алан авылына барып Нәҗипов Габделгани Нәҗип улын без кутладык. Хәзергә мин инде ялгышмасам безнең десантыбыз, агитбригада үз юлын тотты Салавыч авылына. Ялгышмасам, киләсе безнең авыллар инде Минәгәр авылы, анда яшәп килүче Хабибуллин Гыйлметдин Хабибулла улының капка төбенә барачакбыз. Шипя авылында яшәп килүче бүгенге көндә халыклар дуслыгы музейын җитәкләп килүче Галиев Гарифҗан Гали улы янына барып киләчәкләр безнең активистларыбыз. Шулай ук инде Түбән Кенә авылында яшәүче Галимуллина Тәскирә Гомәр кызының янында булачакбыз. Таузар авылында яшәүче Закиев Мөләрис Зәки улын шулай ук инде без күрергә тырышырбыз. Һәм дә инде Балташ бистәсендә бүгенге көндә яшәп килүче ветераннарыбыз Хазбиуллин Мансур Хисмәт улы һәм дә инде Гыйлмуллин Гыйлван Гыйлмулла улы капка төпләренә барып ветераннарыбыз белән инде турыдан-туры эфирга ялганып, без аларга үзебезнең котлауларыбызны җиткерәчәкбез. Әлегә безнең связь юк микән, хөрмәтле операторларыбыз, безнең активистларыбыз кайсы тирәдә икән, инде без күрсәтергә тырышырбыз дигән сезгә карта буенча ничек машина безнең сәяхәт итә Балташ районы буенча. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге мизгилләрдә менә безнең студиябызга Карадуган авыл җирлегенә шулай ук инде авыл җирлек башлыгы котлавы килеп төште. Һәм дә инде без сезгә аны шулай ук тәкъдим итәбез. Сезнең каршыгызда Карадуган авыл җирлек башлыгы Низамов Шамил Вакил улы үзенең котлауларын сезгә җиткерәчәк. Низамиев, гафу итегез, Низамиев Шамил Вакил улы. Рәхим итегез. Батырлары, балалары, сугыш ятимнәре, рөхсәт итегез. Карадуган авыл җирлеге башкарма комитеты исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән сезне барыгызга бөек җиңүнең 75 елы белән тәбрик итәргә, сезнең
тырыш, фидакар батырлыгыз аркасында без шушындый матур, мул тормышта яшибез. Без моның өчен сезнең алдыгызда баш иябез. Сезгә, сезнең семьягызга исәнлек, саулык, тазалык теләп калам. Барыгызны да бәйрәмнәр белән, хөрмәтле ветераннар, тыл батырлары, сугыш чоры балалары, сугыш ятимнәре һәм райондашлар. Hörmətli rayondaşlar, Qobatdan indi biz barыбыз бергә күз салабыз батырлар аллеясына, һәм дә инде күреп торасыз, безнең чиратлап Балтач районының җитәкчеләре, предприятие, оешмалар җитәкчеләре үзләренең букетларын һәйкәл төбенә китереп менәләр. Хәзерге минутта мен инде үземнең телефоннан да күрсәтәм, һәм инде безнең YouTube каналда да трансляция бара. Һәйкәл янына, мәңгелек ут янына, сүнмәс ут янына безнең Строй Ремтех оешмасы җитәкчесе Җаббаров Нияз абый да үзенең букетларын күтәреп менә, алар шулай ук инде горурланып, үзләренең күңел хисләрен шушы ветераннарыбызга җиткереп, үзләренең букетларын урнаштыралар. Исемсез солдат һәйкәле янына. Бу нәрсә дип, менә мин инде шулай ук турдан-туры эфирга чыгабыз YouTube каналында. Күреп торасыз, янда безнең шулай ук котлаулар бара. Әгәр дә инде комментарийларыгыз калдырасыз килсә, барыгызны көтеп калабыз комментарийларыгызны.
Hürmetli rayondaşlar, hürmetli vatandaşlarımız, Qabatdan biz studiyaga seyahat etamiz, qanday endi ko'rib turasiz. YouTube kanalında bizning onlayn translyatsiyani hamda endi bizning Botirlar alleyasina o'zining shashaklarını ko'tarib, pensiya fondi yetakchisi minib kelar. Lutfullin Abdulnur Rashid o'g'li o'zining shashaklarini olib mana Sunnas o't yanına olib manalar hamda endi shulayıq o'zlarining rahmatlarini bildirib, shu shashaklarni isimsiz Botir haykali tubuna qo'yashaqlar. Endi ko'rib turasiz shulayıq bizning oddiy holatda kirib o'zining shashaklarini qo'ya, to'g'ridan-to'g'ri efir mana shunga aldov tugul albatta. Yozilgan, oldan yozdirib qo'ygan video material da tugul. Mashinalar o'zib boralar ko'rib turasiz. Bu bizning to'g'ridan-to'g'ri efir hamda endi Botirlar alleyasida o'rnashgan studiyamizdan biz sizga translyatsiya yasaymiz bugungi bayramimizning onlayn ko'rinishin. Hamda endi biz seyahat etamiz avullarga, bizning agit brigada ketdi avullar bo'yicha. Haliga xabar yo'q ekan bizning mashina bilan, yo'qmi? Oysa biz endi haliga Bismертный polkni davom etamiz. Hürmetli rayondaşlarımız, Qabatdan endi biz Botirlar alleyasina ko'z solamiz siz bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda. Mana ko'rib turasiz siz bizning rayon uyushma предприятия yetakchilari o'zlarining buketlarini haykal yonib kelar hamda endi sizning qarshingizda Baltosh rayonining veterinariya o'zagi birlashmasi yetakchisi Olmaz Zulfato'g'li o'zining Israfilov Olmaz Zulfato'g'li o'zining buketlarini shulay endi haykal yonina olib mana to'g'ridan-to'g'ri efirda endi biz sizga ko'rsatib boramiz shu translyatsiyani. Buketlarni yetakchilarga tugul, albatta endi oddiy avul xalqi da kimlarning endi rahmat yuzidan o'zlarining hurmatlarini bildirasizlar kelar. Ular albatta endi buketlarni haykal yoniga olib keladilar. Ko'rib turasiz mana yetakchimiz bosib tura, o'zining shashaklarini qo'ygandan so'ng ular endi ko'pmedir vaqt ting'iliq bosib turalar o'zlarining ishki hislarini to'yib hamda biz bilganimizcha bizning agit brigada Solovish ovul yerligina borib jetdi. Solovish ovulidan borib jetdi. Ham endi biz ular bilan to'g'ridan-to'g'ri yolg'onini kutib turamiz.
Hörmətli tamaşaçılarımız, qabatdan sizin bilən indi biz Batırlar alleyasına üz salabız. Həm də indi bizning haykal yanına o'zining buketlarini ko'tarib mana avul xalqin ish bilan ta'min etuv o'zagi yetakchisi Nurgaliyev Almaz Rishatovich Rishatula endi shulay o'zining buketlarini haykal yanına mana ko'rib turasiz, minib o'rnashtiradi. Bizning veteranlarimizga ulug' hurmat yetkirib, Buyuk Vatan so'g'ishida qatnashgan barliq veteranlarga o'zining hurmatini yetkiradi. Героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один. Soğuşkandan işi geçtiğinden bir kızganışkan konusunda bir kısabi bu bugünkü bayramga bizi işin almadı. Selametliğe fakşavura. Ona karamasdan da biz kirip şeşekler buraya gitti. Bayram bilen tutab çıkartırgan bulabız. Hem bizning oldagi to'xtalish bo'ladirgan bo'la ul Ninagar avulida. Shunga ko'ra biz sizning bilan sog' bo'lashmaymiz. Olg'a tabada tur efirga chiqib biz angama turibizdan deb ishonib qolamiz. Barig'isida tag'in bir marta bayram bilan, buyuk shingu bayram bilan. Hurmatli do'stlar. Ko'rib turasiz endi hurmatli tomoshachilarimiz, bizning to'rdan-to'g'ri efir haligina Salovish avuli bilan yolg'oni bo'ldi. Hamda endi Ilham Fidaylish sizga anglatib ketdi. Bizning Salovish avulida yashab keluvchi Habibulin Muxlis Habibulla o'g'lining qopqotiviga ular borib o'zlarining qutlovlarini yetkazdilar. Bizning veteranlarimizga konsert nomerlarini ko'rsatib, uni qutlab, hamda endi bizning agit brigadamiz, muzikal desantimiz sayohatni davom etadi. Hamda endi kelasi punkt ul bizning Baltash rayonining Ninagar avuli. Ninagar avulida yashab keluvchi bugungi kunda Habibulin G'ilmiddin Habibulla o'g'lining qopqotiviga biz sayohat tutamiz. Hamda siz ko'rib turasiz mana bizning ekranlarimizda bezalgan mashina. O bizning Salovish avul jirligida, Salovish avulida bizning agit brigada madaniyat xizmatkorlari o'zlarining jir biyo nomerlarini, chiqishlarini veteranning uyi qoshida ko'rsatadilar. Hali biz endi Besmертный polkka qabatdan ko'chib olamiz. Besmертный polk bizning aksiyasi internetda onlayn rejimda davom etadi. Hamda endi biz mashinani uzatib qolamiz. Kelasi punktga
Hörmətli rayondaşlarımız, biz Qabatdan səyahətlə tutuşumuz ki, Qumur oğluna, şulayıq bizning Sovetlar Soyuzu Geroyi Baltaş rayonundan шығышы bilan. Ol bulsa bizning Habibullah Ibrahimov Qumur ауылында туған 1912 елның 18 ғимарында Балtaş районының Qumur ауылында туа. Соғышқа қадар колхозда эшли. 1938 елда Habibullah Ibrahimov кіші сержантлар курсын тамамлайды. Артиллерия батареясы командиры Ибрахимов 1939-1940 еллардағы Совет-Фин соғышында мотовықшылар дивизиясын жетеклей. Фин қолтығындағы дұшмандар тылын юқ итүдә көрсеткен батырлыклары үшін кіші лейтенант Habibullah Ibrahim улы Ибрахимов Советлар Союзы геройы исеме белән бергә Ленин ордены һәм инде алтын йолдыз медале белән бүләкләнә. Бөек Ватан сугышы елларында бронепоезд отряды белән җитәкчелек итә. 1947 елда югары офицерлар мәктәбен тәмамлый. Һәм инде 1975 елның 18 октябрендә Казан шәһәрендә вафат була. Күреп торасыз шулай ук инде менә экраннарыгызда Qumur авылындагы урнашкан Habibullah Ibrahimovның кабере. Qumur авылының зират күренеше күреп торасыз барыгыз үргә. Көннәр инде безнең белән онлайн форматта YouTube каналында безне күзәтә. Хәзер инде Qabattan сезнең белән ялганып аласыбыз килә. Батырлар аллеясындагы Кадый авыл халкы күреп торасыз инде үзенең бүләкләрен, үзенең чәчәкләрен һәйкәл янына алып менәләр. Күреп торасыз инде безнең гади халык үзенең бүләкләрен бүгенге көндә ветераннарыбызга хөрмәт итеп үзләренең чәчәкләрен, гвоздикларны Батырлар аллеясында урнашкан һәйкәл янына урнаштыралар.
Hörmәтле тамашачылар, күреп торасыз инде безнең киләсе җитәкчеләребез шулай ук үзләренең букетларын һәйкәлгә алып менәләр. Алар безнең Балтач сөт комбинаты җитәкчесе Насыйбуллин Рәмзил Рафис улы үзенең ярдәмчесе белән күреп торасыз инде зур гына ишле букетны һәйкәл төбенә сүннәс ут каршына урнаштыралар. Барлык оешмада эшләүчеләр исеменнән безнең Бөек Ватан сугышында катнашкан барлык ветераннарыбызның хөрмәтенә үз рәхмәтләрен белдереп, шушы букетларны инде алар урнаштыралар. Тынычлык, тынгылык мизгелләре. Һәм дә инде без кабаттан Бессмертный полк акциясына күз салабыз. Инде үзебезнең чиратта, хөрмәтле райондашларыбыз, безнең агитбригадабыз сәяхәтен тотты Дүнәгәр авылына. Менә миңа операторлар әйтәләр, ветеранның үзе белән турыдан-туры әңгәмә тоту мөмкинчелеге дә булачак дип. Шуңа көтәбез инде. Делегациябыз безнең барып җиткәнен Дүнәгәр авылына, әлбәттә инде Салавыш белән Дүнәгәр авылы бик якын гына түгел. Шуңа аларга хәерле юл теләп, аларга көтеп калабыз алар белән әңгәмә.
Тамашачыларыбыз кабаттан Батырлар аллеясы белән ялганып алабыз һәм дә инде безнең студия кырыеннан күреп торасыз, үзенең букетларын, чәчәкләрен күтәреп менә һәйкәл янына район газ идарәсе җитәкчесе Сафин Наил Шамгун улы, шулай ук инде оешма исеменнән үзенең чәчәкләрен алар ветераннарыбыз хөрмәтенә Мәйдан Батырлар аллеясы да урнашкан һәйкәл астына сүнмәс ут янына рәхмәтләрен белдереп, үзләренең букетларын, чәчәкләрен урнаштыралар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, барыгыз да инде кемнәр безне турыдан-туры эфирда тамаша кыла. Сезнең мөмкинлегегез бар. Безнең YouTube каналында әлбәттә инде котлауларны комментарий аркылы язып җибәрергә. Менә минем телефон кулда, һәм дә инде мин аны сезнең барлык котлауларыгызны җиткергә тырышырмын турыдан-туры эфирда. Илшат Султанов шулай ук инде безнең бәйрәм белән дип котлап җибәрә. Алина Халиуллина бәйрәм белән райондашлар дип язган. Гадания Гырфанова, кадерле әтием, Борнак авылы егете Рамазанов Гарәфетдин солдат хезмәтенең 3нче елы беткәндә сугыш башлана дигән. Бик җиңү көнен күреп туган авылына кайту бәхетенә ирешә дигән. Әтием, без сине бик сагынабыз дип язып җибәрә ул. Без дә сезнең котлауларыгызга кушылабыз, Гадания ханым. Бийек бәйрәм белән дип шулай ук инде өстәп куйган. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең телефон аркылы һәм дә инде компьютерларыгыз аркылы үзләрегезнең комментарийларыгызны YouTube каналында язып җибәрә аласыз. Инде барган видео астында безнең добавить комментарий дигән вкладкасы бар. Шуңа басасыз да һәм дә инде үзегезнең котлауларыгызны барлык райондашларыбызга, барлык ватандашларыбызга җиткерә аласыз. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде киләсе ялгануны көтеп калабыз. Нөнәгәр авылы белән безнең әйтеп китәм, анда турыдан-туры эфир булачак, ветеран белән әңгәмә. Шуңа көтеп калабыз безнең активистларыбызны, безнең десант машинасы әлегә Нөнәгәр авылына таба юл тота һәм дә инде саналган мизгилләрдән безгә алар связьгә чыгарга әзер булып торалар. Шуңа бездән үзелә күрмәгез, көтеп калабыз эфирны.
цветочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты, платочек милый, желанный, родной. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной. Hörmətli rayondaşlarыбыз, Qobatdan Батырлар аллеясы белән сезне ялгап алабыз һәм дә инде күреп торасыз, безнең киләсе җитәкчебез Балташ Агрохим Сервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять җитәкчесе Гилязов Наиль Рауф улы үзенең шулай ук инде оешмасы исеменнән букетларны сүнмәс ут янына исемсез Батыр һәйкәле янына шулай ук инде үзенең рәхмәтләрен белдереп безнең ветераннарыбызга букетларын урнаштыралар. Шулай ук һәр җитәкче үзенең букетларын куйганнан соң 10-15 секунд тынлык вакытында басып торалар. Күреп торасыз, Балташ бистәсенең Батырлар аллеясында урнашкан сүнмәс ут янып тора һәм дә инде безнең һәйкәл янында. Турыдан-туры эфирда без ялганабыз сезнең белән. Күреп торасыз, безнең инде студиябыз онлайн режимда бүгенге бәйрәмне сезгә трансляция ясый. Инде аптырамаз мин кырыга карап торам, чөнки инде мин монитордан бүгенге эфирне барган шулай ук тапшыруын күзәтеп барам. Сезнең белән әңгәмәдә торабыз. YouTube каналында шулай ук сезнең комментарий язган көтеп калабыз. Киләсе шулай ук безнең букет салучы оешма җитәкчеләрендә күз салыйк. Күреп торасыз, инде безнең сетевая компания оешмасының филиалының җитәкчеләре үзләренең шулай ук инде букетларын алып менәләр һәйкәл янына. Барыгыз да инде күз саласыз, безнең онлайн режимда бүгенге бөек бәйрәмнең онлайн барышын. Кемнәр инде әлегә безнең белән ялганмады, барыгызны да көтеп калабыз YouTube каналында. Балташ Северу дип язасыздар һәм инде турыдан-туры эфирда безнең бүгенге бәйрәм чарасы дәвам итә. Әлегә безнең көтеп калабыз инде тоташтыруны Нөнәгәр авылы белән безнең десантыбыз. Активистлар белән юл тоттылар сәяхәттә. Әлегә минутлардан еллар Салаучы авылы белән Нөнәгәр арасында һәм дә инде килеп җитәләр дип менә шундый мәгълүмат килде һәм дә инде көтеп калабыз алар белән ялгануны. Турыдан-туры эфирда без Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераныбыз белән әңгәмәне көтеп калабыз бергә.
Ватандашларыбыз, Кабаттан студияда мин сезнең белән һәм дә инде сезгә тагын бер видео материал әзерләп куйдык. Безнең белеп торасыз инде Балтач районында 6 Советлар Союзы герое бар. 6 Советлар Союзы герое бар һәм дә инде шуларның 6-сына да хәзер сезне 6-сы белән таныштырасыбыз килә. Бәлки инде барыгыз да беләсездер дип ышанып каласым килә минем. 6-нчы Советлар Союзы герое ул безнең Василий Булатов. Чутай авылыннан. Һәм дә инде сезгә менә күреп торасыз, хәзер сезнең экраннарыгыз каршында Чутай авыл җирлегеннән видеоматериалны әзерләп куйдык. 1921 елда Балтач районы Чутай авылында туган Василий Галләм улы Булатов. 1942 елда хәрби училищега укырга җибәрелә. Аны тәмамлау белән кече лейтенант Василий Галләм улы илебезнең ерак көнчыгыш чикләрен саклый. 1944 елда Булатов взводы Белоруссияны азат итүдә катнаша. Ул үзенә дә 50ләп офицерларны юк итә. Булатовның оста җитәкчелеге нәтиҗәсендә күп санлы гитлерчылар тар-мар ителә. Күрсәткән батырлыклары өчен 1944 елның 23 августында Василий Галләм улы Булатовка СССРның Югары Советы Президиумы указы белән Советлар Союзы герое исеме бирелә. 1946 елның демобилизациядан соң Булатов ватанга кайта һәм инде эчке эшләр органнарында хезмәт итә. 1965 елда Василий Галләм улының Казан Горький тимер юл станциясе милиция бүлегенә сәяси тәрбия эшләре буенча җитәкче урынбасары итеп билгелиләр. Советлар Союзы герое Ленин һәм Кызыл Йолдыз ордены кавалеры полковник Булатов күп кенә медальләр белән бүләкләнә. Станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, да клен зеленый, влюбленный, да и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню лад. Партизанский, молдаванский собирается отряд. Нынче рано партизаны, но покинули родной. Ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, да клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. В том обиду я увидел, что с собой не
те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди. Hörmətli rayondaşlarımız, bizning studiyamizga qutlov kelib erishdi hamda endi biz sizning yolg'izimiz kela Salovish ovul jirligi bilan sizning qarshingizda hozir to'g'ridan-to'g'ri efirda Salovish ovul jirligi boshlig'i Sibg'atulin Rofil Habibulovichning qutlovi yetkiramiz sizga, tomosha qiling'iz, rahim etasiz. Hürmetli avuldaşlar, kaderli Büyük Vatan Soğuşu hem tıl veteranları, soğuş şarı balaları. Sizni ihlas көңілден Ulu Bayram 9 May Büyük Vatan Soğuşunda жеңінің 75 yıllığı bilen Salavuş avul жерлігі hem öz isimimden tebrik eder. 9 May ol ülken boğunun kan göz yaşları, açlık, yalangaçlık aşa tabılgan, üte kıymetke düşken жеңі günü. Bu sağışlı bayram. Yaş aralar suyuna turganda gün. Biz bugünkü buğun Büyük жеңі günün yakın aytkan vatandaşlarımızı hiç kayşan unutmaska, halak bulganlarını donga kömerge, isenler turunda her şak kaygırtırga tiyir. Yıllar uzgan sayın biz Büyük жеңінің uluk ahemiyetin, ruhi davamşanlığın aşağırak anlay barabız. Bu izgi günde soğuşta kahramanlarca körüşken, hizmette tindəşsiz fidakarlık көрсеткен, vatanın üzülüp suygan donlı buğun vakiline şiksiz rahmetimizni bildiremiz. Hürmetli soğuş hem tıl veteranlarımız, hürmetli soğuş şarı balaları. Bizning ilimizge жеңу, tınışlık getirgeniniz için, bizning buğungi bäxetli tınış yaktı turmuşumuz için, soğuş yıllarında көрсеткен batırlığınız için sizge ulu rahmetimni yetkirem. Sizge balalarınızın hem unutlarınızın, yakınlarınızın hemmemizin ihtibarın, ihtiramın tuyup, isen sağ, selamet bulup, bäxetli turmuşta yaşavınızı dileyim. Gelecekte siz көрген mehnet gazaplarını, bunday soğuş afetlerin, faciaların birimizge de körüge yazması. İlimiz tınış, göklerimiz ayaz, duvar tağlarımız nurlu, yaktı bulsun.
Hörmətli rayondaşlarımız, qabatdan sizden bilən min, həm indi bizim studiyada, sizden bilən tordan-tora efirdə, həm indi bizning şulay qabatdan iki qutlov kelib erişdi. Onun birisi Şipiya avul jirligindən, ikinchisi bizning Yanğul avul jirligindən. Eng birinchi bo'lib bizning so'zni topshirasimiz kelar Şipiya avul jirlik boshlig'i Lutfullin Azad G'azizovichning o'zine hamda endi ikkinchi bo'lib Yanğul avul jirligi boshlig'i Gabdurahmanov Ronil Farid o'g'lini aydagiz ularning qutlovlarini kuzatib olaylik. Buyuk Vatan So'g'ishi veterani G'aliyev G'aribjon G'aliyev tıl xizmatçanlari, so'g'ish shiri bolalari, avuldoshlar, sizning buyuk bayram Jing'u kuni bilan chin ko'ngildan qutlayman. 1945-yilning oyida kishilik tarixidagi eng og'ir ham eng qo'rqinchli so'g'ish tamomlandi. 9-may elimiz xalqi uchun tantana kuni. Buyuk Vatan so'g'ishida qatnashgan har soldatning ismi Rossiya ham butun kishilik tarixida oldinda harflari oltin harflar bilan yozilgan. Bu yıl biz Büyük Jing'ning 75 yılligini bayram etamiz. Sovet xalqi ko'rsatgan batırlıklar yıllar uzoq bilan unutilmaydi. Kerisincha ona buyukligin biz tag'inda nig'rab anglay boramiz. Jing'u bayrami bu shodliqli ko'z yoshlari bu kunni har oila qadrlab saqlay turgan xatir. Bu bizni tag'inda birlashtira ham bir nindi sinovlar oldinda da yo'qolib qolmasga uyratadi. Bizni bu Jing'uning nindi beyaga yo'llagan anglov, vatan ozodligi uchun boshini solgan narni unutmau. Orabizda yashovchilar veteranlar turida qayg'urtuv. Bugun sizning olda bosh iyamiz. Hurmatli veteranlar, bizga tinch turmush bo'lak etganingiz, tug'an yerimizni yaratirga, ona saqlarga uyratganingiz uchun zo'r rahmat. Yol qirlarında yotib qolganlarning ismlari bizning xatirlarda mangu saqlanır. Büyük Jing'u kuni bilan qutlab, barig'izni da tinchlik, baxit, shodlik, salomatlik tilab qolam. Хайрлы күн, добрый день, дорогие сельчане, дорогие старокушкетцы. Я от всей души поздравляю с 75-летием Победы. Желаю вам крепкого здоровья, долголетия и мира над головой. С праздником вас! Чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Небо
Rayondaşlarımız iyi birinci olup elbette birinci kanalda şekilde ya Dmitriy Guberniyev çıkıştırası kile ama da lakin indi misal aydı beytanımız. Мен Раил һәм дә инде Батырлар аллеясынан турыдан-туры эфирда без студиябыздан бүгенге бәйрәмне алып барабыз һәм дә инде безнең активистларыбыз, безнең агитбригада килеп җитте Нөнәгәр авылында яшәүче Хабибуллин Гыйлметдин Хабибулла улының йорты янына. Безнең сугыш ветераны йорты каршында әлеге минутларда безнең активистларыбыз һәм инде без алар белән турыдан-туры Skype аркылы ялганырга әзербез. Алар безне ишетәләр микән студия белән ялгану була. Инде без әңгәмәбезне ветеранның үзе белән дә тотырга тырышабыз. Күреп торасыз менә экраннарда. Безнең инде Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Инде без Нөнәгәр авылында Гыйлметдин абый һәм Җөрәк байны котларга дип һәйкәл янына булар килгәннәр. Без инде алар белән дә бергә аралашып Sıralarını birip gider mi? Mümkün olsa indi yazaydık. İnsanlar mısınız Gıylmetdin abi? Neşe halleriniz? Beyram bilen siz ne? Neşe halleriniz deyip soruyorlar. Siz de indi şuna girseniz. Halleriniz keyifleriniz neşe Gıylmetdin abi? Yigitler şadi Allah'a şükür dey. Yigitler şadi Rail. Elbette indi. Kan Fidayevich. Biz bek şad ana bugün kunda mana shunday motor kelish 18 yoshli yigitlar shekilli medallarni osib, mana haykal yonida ana o'tirib turibmiz. Biz bek şadmiz. Gıylmetdin abi, bugün mana sizning ishingizda nindi hislar? Endi 75 yil o'zgan mana sug'ishim bitgani, 75 100 yildan 25 yildan mana 100 yillik endi bir g'asr shora. Yil umr o'zgan deb endi mana bu ishingizda sizning shingizga ketgan ishingiz qulay o'tdi. Hürmetli tamaşaçılarımız, bizning aktivistlarimiz endi madaniyat xizmatchilari o'zlarining konsertlarini mashina ustida shulay improvizatsiyalı sahnada, improvizatsion sahnada o'zlarining chiqishlarini yasaylar. Hamda biz Jirlikashingni Qo'batdan bizning hurmatli veteranimiz bilan an'anani qurishga tirishamiz. Әлегә инде күзәтеп торабыз безнең җырчыларыбыз үзләренең җырларын һәм дә бишүчеләребез үзләренең биюләрен ветеранның каршында инде менә шулай итеп чыгыш ясыйбыз бүгенге көндә онлайн режимда. Күреп торасыз безнең менә турыдан-туры эфирда ялгану бара. Бу алдан язылган видео түгел, әлбәттә. Сезнең белән менә миндә бер вакытта карап утырабыз шушы чыгышны. Артистларыбыз җырлыйлар. Бизәлгән машина белән Нөнәгәр авыл җирлегендә яшәүче Хабибуллин Гыйлметдин Хабибулла улын котлыйбыз без әлеге минутта. День Победы уже әлбәттә яңгырый. Җирлегендә авыл күренеше, безнең артистларыбыз җырлый. Күрше тирәнле бала-чагалар, туган-тумачалар, әлбәттә инде авылдашлары котларга чыкканнар безнең ветераныбызны һәм дә инде барлык район халкын, Россия Федерациясының халкын, Татарстан Республикасының халкын Zarab ketgan 9 may bayrami bilan albatta endi kunida shunday motor, yoshli, nurli boshqa yillardan endi bizning albatta 9 may kunlari bu yomg'irli kunlar keladi. Bugun ko'rib turasiz, samoizolyatsiya rejimida bo'lsak da, Allohning rahmati bizning tabiat endi motor kun bo'lib ketdi bu bayramga. Yubiley datamizga Әлеге минутта күреп торасыз, шулай ук инде безнең Батырлар аллеясында һәйкәл янына чәчәкләр кую дәвам итә. Күреп торасыз, инде безнең коммуналь хуҗалык җитәкчесе Раштабы үзенең шулай ук инде чәчәкләрен һәйкәл янына урнаштыра. Һәм инде без шулай ук Нөнәгәр белән әлеге әңгәмәне үзмибез. Ondan şulay uq турыдан-туры трансляцияны көтеп калабыз. Чәчәкләрне урнаштырганнан соң
шулай гына менә Кабаттан без Минәгәр авылына сәяхәт тотабыз, күреп торасыз. Безнең артистларыбыз җырларны җырлап бетерделәр, балалар әнә котларга киләләр. Үзләренең ветераннарын, авылдашларын. Шулай гына безнең менә бию. Күрсәтелә ветеранның үзенә һәм дә аның тормыш иптәшенә. Мәдәният хезмәткәрләре безнең ветераныбызга үзләренең чыгышларын бүләк итәләр. Һәм дә инде безнең Минәгәр авылында әлеге минутта менә тагын бер сезгә искә төшерәм. Минәгәр авылыннан турыдан-туры эфир бу. Әлбәттә, инде без башка елларны ветераннарыбызны Балтач бистәсенә чакырып, аларны Батырлар аллеясы каршында утыртып, аларны зурлый идек, аларны бәйрәм чарасы күрсәтә идек. Барлык халык шундый итә, бу бәйрәмне көтеп алып, инде бүгенге көндә шул вазгыять вакытында без әлбәттә үзебезнең бәйрәмебезне менә онлайн режимда уздырабыз. Күреп торасыз, безнең егетләр, кызларыбыз бийләр. Рәсәй, Татарстан флаглары эфирдә тора безнең машинабыз өстендә. Ишетәм сезне, Илһам Фидайлович. Biz Daganda, Beşir'den temizledim. Çok var öyle. Kimler bilen yaşaysınız? Biz инде студияда ишетеп бетермибез бик, шуңа дублировать итеп әйтеп барсагыз, без рәхмәтле булыйк. Yaşaytırgan veteranlarımız. Biz endi bilan Minəgər avulunda bolduq. Hazır endi qo'zg'alamiz Şipiyaga, G'alibjon G'alishevni. Endi biz sizning Jing'u bayram bilan tabrik etamiz. Sizga Alloh taolo bergan umrni sog'lik salomatlikda, bolalar, unutlarning qadr-hurmatida alga tabada yasharga nasib bo'lsin. İxlas ko'ngildan sizni bayram bilan. İlham Fidaylovич, инде сезне озатып калабыз зур юлга, Кабаттан Шипия авыл җирлегенә, һәм дә инде шулай ук Гыйлметдин абыйга безнең студияда эшләүче егетләр һәм дә инде шәхсән минем исемнән котлауларымны шулай ук ирештерсәгез, без бик зур рәхмәтле булыр. Исән саулыкта йөреп барып җитәргә насип булсын сезгә. Гераил, менә алар әле тагын өстәп шуны гына әйтәсе килә, 69 ел алар бергә гомер итәләр һәм инде районыбыздан ул бәйрәм инде бәлкем вазгыять уңайлангач президентыбыз да катнашында булыр. Алар сау таза сау булсалар әле аларның бергә пар булып президентыбыз катнашында үрнәк гаиләләрне гаилә көнендә Кремльгә кунакка чакырып, вазгыять тынычланып матур шушы тормыш башланып киткәч, әле аларны насип булсын Кремльдә дә безнең районыбызны тәкъдир итәргә шушы матур бәйрәмдә дә. Без алга таба сәфәргә кузгалабыз. Хөрмәтле безнең эфирда булучы хөрмәтле дуслар, алдагы очрашуларга кадәр дип сау булашабыз. Сау булыгыз, исән сау барып җитәргә насип итә күрсен барыгызга да. Безнең машинаны озатып җибәрде һәм инде Минәгәр авылыннан ул юлны тотачак Шипия авыл җирлегенә. Галиев Г'алибjon Гали улының
Капка төбенә әлбәттә инде ул өендә көтеп тора, күршеләре белән безнең агит бригаданың килеп җиткәне. Хәзерге минутта без инде үзебезнең күзебезне күчерәбез Батырлар аллеясына һәм дә инде безнең җитәкчеләребез хәзерге минутта онлайн режимда һәйкәлебез яна чәчәкләр куялар. Әйдәгез әле күз салдык шушы мизгелләргә. Күреп торасыз инде безнең һәйкәл янына менеп килә җитәкчеләребез. О энергетик оешмасы җитәкчеләре дип күрәм мин ялгышмасам. Закиров Рамил Радик улы. Күреп торасыз инде ярдәмчеләре белән бергәләшеп Сүннәс ут янына һәм дә инде исемсез Батырның һәйкәле янына барлык хезмәттәшләре һәм барлык оешма исеменнән үзләренең хөрмәтләрен белдерер өчен һәм дә инде безнең ветераннарыбызны котлап менә шушындый матур чәчәкләрне алар урнаштыралар. Шуны әйтеп китәсебез килә, безнең Балтач районындагы барлык оешмалар да әлбәттә инде битараф калмадылар бу акцияларыбыздан. Бессмертный полкта да шулай инде барлык җитәкчеләр, барлык катнашучылары белән, хезмәткәрләре белән катнаштылар менә шушы Бессмертный полк акцияларына һәм инде бүгенге көндә алар барсы да авыл җирлекләрендә һәйкәлләр янына үзләренең чәчәкләрен куеп китәләр. Хөрмәтле дусларыбыз, безнең шулай инде YouTube каналында бара торган онлайн репортаж астына язган котлауларны да укып китәсебез килә. Гөлфинә Асадуллина бөек җиңү көне белән барыбыз да сау сәламәт булыйк, имин тормышларда яшәргә насыйп итсен безгә дип безне котлап китә. Рәхмәт сезгә ветераннар, сезгә хөрмәт, сезгә даннар дип әйтә ул. Шулай инде безнең котлауларыбыз дәвам итә һәм дә инде әле күп кенә авыл җирлекләре җитәкчеләре белән без турдан-туры әңгәмәгә дә чыгырбыз, аларның котлауларын да сезгә күрсәтербез. Инде безнең Балтач бистәсендә 5 минут сайын, 10 минут сайын һәрбер оешма җитәкчесе үзенең букетларын һәйкәлгә алып урнаштыралар. Шуларны без сезгә күрсәтеп барачакбыз. Әлеге хәзер кабаттан инде бер котлауны чәчәк куюны күз иттербез. Безнең камералар күчә һәм дә инде кем менә икән безнең һәйкәл янына саналган мизгелләрдән турдан-туры эфирда менә инде күреп торасыз, бу яздырылган эфир түгел әлбәттә, әлегеннән Нәгәр авылы белән без турдан-туры эфирдә инде хәзерге моментта безнең Водстрой җаваплыгы чикләнгән җәмгыять җитәкчесе Закиров Рифат Мидхәт улы үзенең шулай ук букетларын алып менә һәйкәл янына, шулай гына үзенең хезмәттәшләре, үзенең хезмәткәрләре исеменнән шушы букетны ул урнаштырачак һәйкәл астына. Бик зур рәхмәт, Рифат Мидхәтович, сезне инде озатып калабыз. Әлегә без көтеп калабыз үзебезнең музыкаль десантның барып җиткәнен Чипия авылына. Нәгәр белән Чипия авылы арасы шулай якын булмаса да, шулай бик еракта түгел. Алар озакта тормас, озакламы ялганачаклар безнең белән турыдан-туры эфирга. Һәм инде без шунда музей бүгенге көндә эшләп торучы ветераныбыз Галиев Гарифҗан Гали улы, ул безнең халыклар дуслык музеены җитәкли. Галиев Гарифҗан улын без шулай инде котларбыз барыбыз бергә сезнең белән һәм дә саналган мизгелләрдән üzülмәгез, без сезнең белән кабаттан әңгәмә тоташабыз алар белән. Вальс победы,
Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай, народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Помнит Вена, помнят Алипы и Дунай. Тот цветущий и поющий Студияга кайтабыз һәм дә инде күз салабыз Батырлар аллеясына. Киләсе җитәкчебез безнең Стройград җаваплыгы шикләнгән җәмгыять җитәкчесе Сафиуллин Наил Камил улы үзенең букетларын алып менә һәйкәлебез янына. Күреп торасыз инде безнең Балташ урамнары буш, парклар буш, самоизоляция режимын без тотабыз һәм дә инде бәйрәмне дә кырыйда калдырмыйча менә безнең җитәкчеләребез, аларның вакытлары билгеле, һәрберсе аерым-аерым килеп үзләренең хөрмәт итеп ветераннарыбызның үзләренең бүләкләрен тапшыралар. Һәйкәл янына урнаштыралар чәчәкләребезне. Инде без кайтабыз студиягә. Студиядә мин сезнең белән һәм дә инде өзелмичән барыбыз бергә күзәтәбез бүгенге онлайн режимда үтә торган бәйрәм чарасын. Зур бәйрәм көтеп тордык без бу бәйрәмне. 75 еллык Бөек Ватан сугышыннан җиңүгә 75 еллык бәйрәмбез һәм дә әлегә безнең Бессмертный полк акциясе дәвам итә. Күреп торасыз инде безнең балаларыбыз үзләренең әби бабайларын, туган тумачаларын, апайларын, абыйларын бәлки инде күршеләренең фотоларын урнаштырып баралар интернет чыганакта. Сул якта инде безнең кабаттан әйтеп китәм, ветеранның фотосы куела, он якта инде аның оныгы, оныкчыкларның балаларын, туганнарының фотолары куела, кем безнең урнаштыра. Аста язылып бара инде безнең ветераныбызның исем фамилиясе. Туган еллары да урнаштырып була. Барыгызны бәйрәм белән, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең белән üzülмибез. Безнең трансляциябызны карыйбыз һәм дә инде узакта түгелдер, узакламый безнең Шипья авыл җирлегенә безнең десант барып җитәчәк. Яркий май, вихрь венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнит Алипы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май, вихрь венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. 22 июня ровно в 4 часа. Хөрмәтле райондашларыбыз, кабаттан сезнең белән күз салабыз Батырлар аллеясына һәм дә инде күреп торасыз безнең һәйкәлебезгә зур атлап үзләренең матур формаларында Хава гаскәрләре әгъзаләре, Балташ районының Хава гаскәрләр советы әгъзаләре үзләренең шулай ук инде чәчәкләрен алып киләләр һәйкәл янына. Күреп торасыз, алар икесе дә үз формаларын, гаскәр формаларын кигәннәр. Шулай гына ветераннарыбызны хөрмәт итеп, сүнмәс ут янына һәм дә инде исемсез Батыр һәйкәленең астына үзләренең матур чәчәкләрен урнаштырып китәчәкләр. Инде танаган кешеләр әлбәттә инде безнең чәчәк куючыларны исем фамилияларыннан танып беләләрдер. Аның берсе Татарстан Республикасының атказанган архитекторы Бурханов Шамил. Поезд помчится стрелой, ты мне сперва
эшелона грустно помашем рукой. Рвались снаряды и мины, танки гремели броней, и ястребы красные в небе кружили, мчались на запад стрелой. Началась зимняя стужа, были враги у Москвы, пушки полили, мины рвались, немцев терзая в куски. Кончил с собой за столицу, бросились немцы бежать, бросили танки, бросили мины, несколько тысяч солдат. Пройдут года, я снова увижу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Пройдут года, снова увижу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. Там врагу заслон поставлен прочный, там стоит отважен и силен. У границ земли дальневосточной броневой ударный батальон. У границ земли дальневосточной броневой ударный батальон. Там живут, и песня в том порукой, нерушимой дружною семьей. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. На траву легла роса густая, полегли туманы широки. В эту ночь решили самураи перейти границу реки. В эту ночь решили самураи перейти границу реки. Но разведка доложила точно, и пошел командою сметен по родной земле дальневосточной броневой ударный батальон. Мчались танки, ветер подымая, наступала грозная броня, и летели на земь самураи под напором стали огня. И летели на земь самураи под напором стали огня.
побили, песня в том порука. Всех врагов в атаке огневой, три танкиста, три веселых друга. Экипаж машины боевой, три танкиста, три веселых друга. Экипаж машины боевой. Hörmətli rayondaşlarımız, Qobatdan bizning avul jirliklərinə kelib irişkən qutlaularını sizə təqdim etəbiz. Həm də indi bizning Şiratda Sosna avul jirligi, həm də indi Şuban avul jirligi. Sosna avul jirligindən çıxış yasacaq bizning Sosna avul jirliginin başlığı Qabdurahmanov Fənil Səlim ulu, həm də indi Şuban avul jirligindən Muzipov Raif Ravis ulu. Onlarga sözünü berəbiz. Rəhim etəgiz. Әйдәгез әле бергәләшеп аларның qutlaularını тыңлыйк. Hürmetli yoldaşlar, ulu ihtiramımızga layık Büyük Vatan Soğuşu'nun tıl veteranları hem soğuş çırı balaları. Sizni barığınızda Büyük Jinginin 75 yıllığı bilen şın köngülden kutlayayım. Sizge uzun ömür, nık selametlik, tınışlık tilep kalam. Bizim Sosna avulundan 468 kişi Büyük Vatan Soğuşu'na gitken. Onlardan 213'i Büyük Jingu yavlap tuğan yaklarına ilenip kaytkanlar. 255'i yav kırında yatıp kalgan. Biz onlarının isimlerini barlap, isimlikini yanarttık. Bu yıl heykelimiz yanına yana isimlikini koyarız deyip planlaştırabız. Bu işini avuldaşımız Gataulina Feride Appa başkarıp çıktı. Biz ona şeksiz rahmetlibiz. Soğuş kırına gitken avuldaşlar isteligine kapkalarga 281 yıldız koyuldu. Bugün günde avulumuzda 7 tıl veteranı yaşıyor. 64 soğuş çırı bağları var. Onların hürmetle yüzünden Sosna Kumak Hocalığı hazırlanan bületler tapşırılacak. Şulay yok, tıl veteranlarına avuldaşımız Zaripov Ferit Maskutovich'nin bületleri birleşecek. Hocalık yetakçisi Firdevs Abdullayevichga ham Farid Maskutovichga zo'r rahmatimizni bildiramiz. Bizning bugun Büyük Vatan Soğuşu turunda kinolar qarab, kitaplar o'qib, ularning söylegenlerinden gina biladi. Biz endi o'zimizning Şiratda Büyük Vatan Soğuşu turunda kelajak bugun bilib qolsin uchun shaqti ishlar ishlaymiz, ham ishlarimiz de var. Bizga endi ularımızning qadrini bilib, ularga har shaq yordam qo'li so'zib, hurmat etib yasharga kerak. Hürmetli yoldaşlar, sizni tag'in bir tapqir Büyük Jinguning 75 yıllığı 9 may Jingu günü bilen kutlayayım. İsen sağ bulunuz. Hürmetli soğuş hem tıl veteranları, hürmetli soğuş çırı balaları, avuldaşlar, bugün biz kişilik dünyası Büyük Vatan Soğuşu'nun Jinguning 75 yıllığını belgilep ötədik. 1418 gün hem tüm bargan soğuş 75 yıl ilk tamamlandı. Hem bu soğuşta ko'rsatgan batırlıklar, kahramanlıklar bizden iste kalırga tiyiş. Buğundan buğunga, buğunga turmuşunu bulak etken veteranlarımız sizge ulu rahmetimizni yetkiredi. Sizin olda baş yiyemiz. Hürmetli veteranlar, soğuş çırı balaları, sizni çın ko'ngildan buğunga beyran bilen kutlayıp, sizge barıldağa sağlık, selametlik, turmuşlarınızda her vakit yaktı kıyaş bulsun. Balalarınız, unuklarınız terbiyesinde hele sizge yaşısı da yaşısı. Hürmetli veteranlar, kavat mertebe sizni bugünkü beyran bilen kutlayayım. Allah selametlik, köklerimiz oyaz bulsun. Beyran bilen. Hazır indi hürmetli dostlarımız, sizni yolgap jiberəsimiz kile İsmail avul jirligi bilen sizin qarşınızda özünün qutlauların İsmail avul jirlik başlığı Rifnur abi özünün şulay indi qutlauların sizge yetkirəcək. Әйдәгез әле рәхим итеп тыңлыйк аны. Hürmetli avuldaşlar, bugün barlık ilimiz halkı Büyük Jinguning 75 yıllığın beyram ite. Bir yılgısı beyram indi, üzerçelikli şartlarda bara 1400'de 18 gün devam etken Patkuyuz soğuş ilimiz halkına zor yuvaltılar alıp geldi. Bizimizin İsmail avulundan 282 avuldaşımız Büyük Vatan Soğuşu'na gitti. Hem onlarının 177'si bizden bugünkü motor baketlik yaşayımız halkına soğuş kırlarında мәңгіге yatıp kaldı. Onlar arasında yukarı isimge layık bulgan Sovetlar Soyuzu geroyimiz Gayfettin Elmettinov da var. Soğuş yılları yaragaya bargan sayın
ветераннарыбызның саны кими, софтарыбыз сирәгәя бара. Безнең белән бүген шушы җиңү көнен, җиңү бәйрәмен бары тик 15 тыл ветераныбыз гына каршы ала. Сугышта һәм инде тылда хезмәт куйган батырларыбызны онтырга безнең хакыбыз юк. Без алар алдында баш иябез. Авыл җирлеге советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үземнең исемемнән сезнең барыгызны бөек җиңү көне, җиңү бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Үзегезгә, гаиләләрегезгә тазалык, тынычлык, бәхет телим. Күгебез аяз, тыныч булсын. Бәйрәм белән. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әле без инде Исмаил авыл җирлеге башлыгы Юсупов Рифнор Гайнан улының котлавын сезнең барыбыз бергә тыңладык һәм инде күрдек. Әлеге минутта безнең десантыбыз, агитбригадабыз юлны тота Шипия авылына, Шипия авыл җирлегендә яшәүче ветераныбыз Галиев Гарифҗан Гали улының йортына юл тоталар алар һәм дә инде ветеранны котлаячакбыз сезнең белән барыбыз бергә онлайн режимда. Шуңа бездән üzülмичән торабыз, тыңлыйбыз барыбыз бергә, карыйбыз эфирыбызны YouTube каналында. Кемнәр инде әлегә белми, авылдашларыгызга әлбәттә инде барыгызында WhatsApp чыганагында сезнең группаларыгыз бар. Шуңа барыгызга да инде ссылканы җибәрүегезне көтеп калабыз. Үз авылдашларыгызны ничек котлаганын, ничек тәбрикләгәннәрен күрмичән калмагыз. Рәхим итеп, күз ат. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. День и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. День и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы, День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы, День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Это праздник, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы.
Мне кажется порою, что солдаты Hörmətli rayondaşlar, görüp turasınız indi bizning Batırlar aleyhisine qabatdan yolğanıp alabız hem de indi bizning heykel yanına Milprom tugul yolğuş aytam. Meliorasiya uyushmasi yetakchisi Bariyev Hanif Nakib uli o'zining bo'lagan sho'layig'ida sheshaklarin haykali yonina olib mina so'nmas o't yonina isimsiz botirning haykali yonina o'zlarining buketlarini o'rnashtiradilar. Sho'layig'ida ting'iliq mezgilimini ko'rib turasiz. Barliq uyushma ismidan, barliq xizmatkorlar ismidan ular bizning veteranlarimizni hurmatlab mana shunday zo'r bo'lak yasaylar. Мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день с журавлиной стаей, я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
кайгырабыз. Кабаттан инде сезнең белән Батырлар аллеясына күз салабыз һәм дә безнең күреп торасыз инде хәрби пограничниклар, хәрби гаскәрләре әгъзалары кереп инде үзләренең бүләкләрен урнаштыралар. Шулай ук инде безнең Чечня сугышларында катнашкан солдатларыбыз үзләренең чәчәкләрен сүнмәс ут янына һәм дә инде безнең һәйкәл янына урнаштыралар. Алар барсы да әлбәттә үзләренең традицион формаларын киеп, алар беркайчан да шундый зур, матур бәйрәмнәрне калдырмыйлар. Бер-берсен гел котлап торалар алар, төрле хәрби бәйрәмнәрен һәм дә инде күреп торасыз, менә барсы бергә басып, фуражкаларын салып, ветераныбызга тон хөрмәт биреп инде шушы бәйрәм белән котларга килгәннәр алар. Бизур рәхмәтне белдерәбез үзебезнең исемнән һәм дә инде Шипия белән ялгану, Шипия авыл җирлеге белән ялгануны без көтеп калабыз. Әлегә хөрмәтле операторларыбыз безнең хәбәр юк икән. Хәбәр юк әлегә. Санаган мизгелләрдән инде кабаттан сезнең белән студияга кайтачакбыз. Әлегә üzülеп торабыз һәм дә инде бессмертный полкны сезгә карарга тәкъдим итәбез.
степи, только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная темная степь пролегла между нами. На позицию девушка провожала бойца, темной ночью простилась на ступеньках крыльца, и пока за туманами видеть смог паренек, на окошке на девичье все горел огонек. Парня встретила дружная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья, но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? Поехали! От Москвы до Бреста нет такого места, где бы не скитались мы в пыли. С лейкой и блокнотом, а то и с пулеметом, сквозь огонь и стужу мы прошли. Без блатка, товарищ, песню не заваришь, так давай за дружеским столом. Выпьем за писавших, выпьем за снимавших, выпьем за шагавших под огнем. Там, где мы бывали, там танков не давали, но мы не терялись никогда. На пикапе драном и с одним наганом первыми въезжали в города. Выпьем за победу, за нашу газету, а не доживем, мой дорогой. Кто-нибудь услышит, снимет и напишет, кто-нибудь помянет нас с тобой. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Боже, сколько лет я иду, но не сделал и шаг. Боже, сколько дней я ищу то, что вечно со мной. Сколько лет я жую вместо хлеба сырую любовь. Сколько жизней в висок мне плюет вороненым стволом долгожданная дочь.
Черные фары у соседних ворот, лютики, наручники, порванный рот. Сколько раз покатившись, моя голова с переполненной плахи летела сюда, где родина. Еду я на родину, пусть кричат уродина, а она нам нравится, хоть и не красавица, сволочь и доверчива, оно к нам тра-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Эй, начальник! Hörmətli rayondaşlar, көріп тұрасыз инде, біз қабаттан сізіне турдан туры ялғыбыз батырлар аллеясы білен, һәм дә инде сіздің қаршығызда хәрби диңгез флоты гаскәрләре, әгъзалары инде шулай үзләренең зур букетларын алып керәләр безнең һәйкәл янына, үзләренең матур формаларында шулай инде. Bizning yaqtashlarimizga, bizning veteranlarimizga hurmat etib, hurmat ko'rsatib, haykal yanına atlab, Соседних ворот, лютики, наручники, порванный рот. Сколько раз покатившись, моя голова с переполненной плахи. Машина барып җитте Шипия авылына. Әйткәнемчә, инде безнең Шипия авылында яшәүче, Шипия авыл җирлегендә яшәүче халыклар дуслыгы музей җитәкчесе Галиев Гарифҗан Гали улына, ветераныбызның янына килеп җиттеләр безнең активистларыбыз. Һәм дә күреп торасыз, менә безнең машина килеп басты капка төбенә ветераныбызның, һәм дә инде котлауларыбызны ирештирәбез безнең ветераныбызга. День Победы җыры белән башлап җибәрәбез, әлбәттә, үзебезнең концертыбызны. Студия безнең Балташ бистәсенең Батырлар аллеясында урнашкан, һәм инде мин алып барам бүгенге прямой эфирне, һәм инде сезнең белән тоташтырабыз. Турдан туры эфирда бу язылган видео монтаж әйбергә түгел, әлбәттә, инде күреп торасыз онлайн режимда Skype аркылы ялган килеш. Менә безнең җырчыларыбыз, районыбызның мәдәният хезмәткәрләре, Балташ районының ветеранын Гарифҗан Галиевичны шын күңелдән котлап, инде бүгенге бәйрәм белән үзләренең музыкаль күчтәнешләрен җиткерәләр. Күреп торасыз инде безнең арткы планда Шипия авыл күренеше. Менә шулай, дуслар, 9 май менә бүгенге көндә шушындый форматта уза. Әлбәттә, инде вазгыять шулай сорый. Күреп торасыз инде Гарифҗан Галиевич үзе Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераныбыз. Бүгенге көндә дә сау сәламәт, әле яшь балаларга, мәктәп балаларына музей эчендә экскурсияны бер көнгә дә тапшырмый, үзе шәхсән үзе экскурсияларны алып бара, балаларга патриотик тәрбия күрсәтү өстендә эшли. Аларга безнең Балташыбыз турында, музейда, Балташ районында яшәүче төрле халыклар дуслыгы турында күп кенә мәгълүмат җиткерә, һәм дә инде шулай ук шушы арада, менә без инде артистларыбыз җырлаган арада, әлегә Батырлар аллеясында шулай ук чәчәк кую тантанасы дәвам итә. Күреп торасыз инде безнең хәзер туры эфирда, менә шулай ук инде киләсе гаскәрләр, Маса безнең подводниклар, су асты диңгезе, су асты диңгез флоты инде гаскәрләренең шулай әгъзалары үзләренең бүләкләрен, үзләренең чәчәкләрен урнаштыралар һәйкәлебез янына.
Чынлап та инде солдат формасы, чынлап та ир-ат кешегә килешә, бик матур. Бигрәк тә инде матросларныкы, менә күреп торасыз, матур ленталар белән. Алар арасында яшьләр дә бар бүгенге көндә, шунысы бик күңелгә шатлык кертә. Кайсы инде аларның Балтий диңгезләрендә хезмәт иткән, кайсылары инде безнең әлбәттә Кара диңгез. Шулай ук менә хәзер без күз салабыз инде Чипья авыл җирлегендә барган концертыбызга, безнең активистларыбыз, ветераныбызга үзләренең номерларын бүләк итәләр. Безнең биючеләребез хәзер үз биюләрен тәкъдим итәләр ветеранлык хозурына. Куатлап китәбез инде безнең бүгенге көндә Балтач районында 9 Бөек Ватан сугыш ветераны яши, һәм дә инде без әлегә Борбаш авылына сәяхәт тоттык, аланны күрдек, алан авылында яшәүче ветераныбыз Нәҗипов Габделгани Нәҗип авылына барып килдек. Салауш авылында яшәүче Хәбибуллин Мөхлис Хәбибулла йорты янына барып килдек. Нәгәр авылында Хәбибуллин Гыйлметдин Хәбибулла авылы турыдан-туры аның белән әңгәмә тоттык, аның белән сөйләштек. Бүгенге көндә сау сәламәт инде, әлбәттә инде безнең белән сөйләште, бик зур рәхмәтләрен белдерде безгә котлауга һәм безнең чират җитте Чипья авыл җирлегенә. Чипья авылында яшәүче Галиев Гали улын без котлап китәбез һәм дә инде киләсе тукталыш безнең Карадуган авыл җирлегендә урнашкан Түбән Кенә авылында яшәүче Галимуллина Тәскирә Гомәр кызына юл тотачакбыз, шуңа üzülмәгез, без әлбәттә инде һәр ветеран белән сезне таныштырасыбыз килә. Кемнәр әле безнең бүгенге көнгә кадәр бу ветераннар белән таныш түгел. Аларның кайда яшәгәннәрен бәлки белмиләрдер. Әлбәттә инде аның авылдашлары барсы да үз авылда яшәүче ветераннарын хөрмәтләп, аларга күптән инде үз чәчәкләрен, үз котлауларын җиткерделәр. Без үзебезнең чиратта Балтач бистәсеннән турыдан-туры эфирдә менә күреп торасыз инде Галиев Гали улын да котлыйбыз. Әлегә биючеләр безнең үзләренең бию номерларын күрсәтәләр ветераныбызга. Шулай ук инде безнең ялгану булачак менә күреп торасыз. Кайнар нокталарда катнашкан хәрби офицерлар белән безнең шулай ук инде менә күреп торасыз, алар барсы бергә зур Афганистан сугышында катнашкан солдатларыбыз инде безнең ветераннарыбыз, интернациональ ветераннарыбыз дип әйтәсебез килә. Күреп торасыз, барсы бергә тигезләшеп, матур итеп басып, әлбәттә инде үзләренең чәчәкләрен Балтач бистәсенә урнашкан батырлар аллеясы янындагы içindәге инде менә сүнмәс ут янында үз чәчәкләрен куя. Без үзебезнең чиратта турыдан-туры ялганабыз. Исәнмесез, Гарифҗан Галиевич, ничек хәлләрегез, сез безне ишетәсезме? Ничек хәлләрегез диләр, Гарифҗан Галиевич, инде без әйбәт күрәсез, әйбәт яшим. Гарифҗан Галиевич, шын күңелдән сезне бүгенге бәйрәм белән котлыйбыз инде. Һәм дә сездә нинди хисләр бүген менә, ишегездә нинди хисләр һәм инде нәрсә әйтәсегез килә безнең үсеп килүче яшьләргә һәм дә инде барлык райондашларыбызга? Ana bu ilgazara kendine materyal yoksa da inде dukavni yoksa aşağı kendine. Yoksa kabarız güzel oldu. Hazır falan. Ana şunu kütahya tizraf etsin de ışka başarılı. Biz gene işlerine büyük vakit. Ben bir aydan artık vakit üstü. Kendimiz yaptıksa faydalı. Garifҗан Галиевич, нинди кичерешләр бүген? 75 ел бит. İş gitkeş. Ben soğudalım ben. Hadi okupuna verelim. Hazır bu indi ben bana anlap da mesela şu kadar juvarı derede bulundu bu 75 yıldır. Fayda karama şu mesela istifadeler. Arayın bir gerekçe bunu halikten rahmet. Bana kiren delegasyona da ben bu nikla bulundu bugün. Rahmet canlarım, rahmet. Ben size şey kitaptayım. Oğlum şunu aytып килә инде, Гарифҗан Галиевич безнең районыбызга гына танылган шәхес түгел. Аны караучылар, ишетүчеләр барыбызга да мәгълүм, ул
районыбыздагы, республикабыздагы иң данлыклы музейларның халыклар дуслыгы музейінің тынгысыз җитәкчесе, үзе нигез салып, мондый шәхесләр әйтергә кирәк Россиядә икәү генә. Үзе нигез салып, үзе директор булып, бүгенге көндә шушы музейда директор булып эшләүче шәхесләр, аның берсе Ленинград өлкәсендә булса, икенчесе ул безнең кадерле Гарифҗан Галич. Гарифҗан Галич, тагын бер мәртәбә сезне шушы бөек җиңү көне 75 еллык бәйрәм белән ихлас күңелебездән тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлек, алга таба да безнең белән бергә булып, безнең арада булып, шулай итеп әле ала бирсә бәйрәмне көзгә таба да тагын да зурлап, зур хыялыгыз бар иде. Музей капиталь төзекләндерү булды. Президентыбыз килде, президентыбыз карады, аңа да бик зур рәхмәт Рөстәм Нургалич Миннехановка да. Менде алга таба да Раил, biz инде саубуллашмыйбыз, алга таба кузгалабыз. Безнең инде алдагы чыгарылыш була торган була. Ул Балтачта кинәдә ялгыш кинәдә туры эфирга чыгып, алга таба безнең тәбрикләүләребезне дәвам итәрбез. Саубуллашмыйбыз, очрашуга кадәр дип әйтәбез. Гарифҗан Галич, исәнлек, саулык, бик зур рәхмәт. Шын күңелдән Гарифҗан Галиевичне котлыйбыз барлык райондашлар исеменнән инде һәм дә студиябызна эшләүче егетләр һәм дә шәхсән үзенең исеменнән котлап китәсем килә Гарифҗан Галиевичне. Килә тора, әле без нокта куючы делегатлар булыр дигәнек. Делегатлар килә тора, тәбрикләүләр дәвам итә. Инде саклагыч чараларын кулланып әлбәттә. Нәрсә дип әйтәсе килә? Бәйрәм дәвам итә. Саулык, сәламәтлек, Гарифҗан Галич. Делегатлар алга таба дәвам итәчәк. Гарифҗан Галич, без синең белән саубуллашабыз һәм инде алга таба сәфәргә кузгалабыз. 13-кәнгә кадәр Раил, әлегә элемтәне үзеп торабыз. Без инде сәфәргә кузгалабыз. Бик зур рәхмәт Гарифҗан Галич, Илһам Фидәевич, сезнең белән инде әлегә үзеп торабыз гамәлне һәм дә инде сезгә хәерле юл теләп калабыз. Кабатлап китәм безнең Шипия авыл җирлегеннән машинабыз кузгала Кинә авылына, Карадуган авыл җирлегенә. Безнең анда яшәүче Галимуллин Тәскирә Гомәр кызының котларга без юл тотабыз. Һәм дә шулай ук турыдан-туры эфирда менә күреп торасыз инде безнең гаиләләребез шулай ук котларга үзенең чәчәкләрен һәйкәл янына куярга менеп киләләр. Шуңа хөрмәтле райондашларыбыз, кемнең инде теләге бар, без бер кешегә дә каршы килмибез. Алар әлбәттә инде үз вакытыгыз белән килеп һәйкәлгә 75 еллык уңаеннан әлбәттә инде дан хөрмәт күрсәтеп безнең ветераннарыбызга үз чәчәкләрегезне менә шунда һәйкәл төбенә урнаштыра аласыз. Күреп торасыз инде нәни балаларны да күтәреп килгәннәр, әти-әниләре. Чөнки бу чынлап та бик зур бәйрәм безнең өчен, безнең халкыбыз өчен. Яңадан кабатлап китәсем килә сезгә. Күреп торасыз инде безнең экраннарда Бессмертный полк акциясе онлайн режимда уза. Әле кемнәр бу акциядә катнашмады, барыгызны катнашуыгызны көтеп калабыз, сорап калабыз. Белеп торасыз инде ВКонтактеда безнең Балтасыр сайтына кирип, аның ссылкалары бар. Шуның аркылы керәсез дә һәм инде шушында үзегезнең фотоларыгызны урнаштыра аласыз.
Кибет хуҗасы. Хөрмәтле рәндәшләребез, кабаттан сезне Батырлар аллеясы белән ялгыйбыз һәм дә инде күреп торасыз безнең һәйкәл янына. Шәхси эшмәкәребез Радик абый үзенең тормыш иптәше белән менә һәйкәл янына нинди зур мотор букетларын алып менеп киләләр. Алар шулай инде безнең ветераннарыбызны хөрмәт итеп, Җин районыбыздан киткән һәм дә инде Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарны хөрмәтләү өчен шундый зур мотор букетны алып менәләр һәм дә инде сүнмәс ут янына исемсез Батыр һәйкәленең янына менә шушы букетларны урнаштыралар. Заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый листвизной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, да влюбленный, да и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню лад: партизанский, молдаванский собирается отряд. Нынче рано партизаны, но покинули родной. Ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, да клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. И смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. В том обиду я увидел, что с собой не позвала. О смуглянке, молдаванке часто думал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, да клен зеленый лист резной, здравствуй, парень, да мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Хөрмәтле райондашларыбыз, күреп торасыз инде безне гаскәр төрләре берсеннән-берсе калышмыйлар. Әлбәттә инде хәзерге минутларда күреп торасыз һәйкәлебез яна безнең хәрби десант гаскәрләре әгъзалары инде үзләренең букет чәчәкләрен матур гына иттереп күреп торасыз, үзләренең тельняшкаларында зәңгәр билетларын киеп чәчәкләрне урнаштыралар һәйкәл янына. Шулай инде ветераныбызга дан хөрмәт күрсәтеп чәчәк салу тантанасы бара, күрәсез барыгызда. Бу язылган әйбер түгел, әлбәттә, турыдан-туры эфирдә менә хәзерге минутларда бара торган тантана.
те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой, и глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Hörmətli tamaşaçılarımız, kilesi hərbi türlər soğuşçuları şulay indi veteranları da verdik ki, yavaş etem soğuşçuları da elbette indi veteranlarımız bizning pogranichnik iratlarımız, onlar şulay indi özlərinin biletlərin alıp minələr heykəl yanına
бик ишле әлбәттә инде аларның саннары, менә күреп торасыз, алар бер бәйрәмне дә калдырмыйлар. Узган елларында 2019 елның парадында да бик матур итеп кенә парадта катнашып алар, маршировкада булып. Бүгенге көндә инде шулай алар битараф калмыйлар, үзләренең букетларын безнең Бөек Ватан сугышында катнашкан барлык ветераннар истәлегенә менә шунда һәйкәл янына урнаштыралар. Хөрмәтле райондашларыбыз, инде күреп торасыз, алар һәрберсе үзләренең куеннарыннан хризантемаларны чыгарып, гвоздикаларны, гафу итегез, гвоздикаларны куеннарына чыгарып, шушы һәйкәл янына урнаштыралар. Бик матур әзерләнеп килгәннәр безнең пограничник, гаскәрләр. Әгъзалары инде истәлеккә фотога төшәләр әлбәттә, елдагыча. Үзләренең флаглары бар, һәрберсен күреп торасыз. Хөрмәтле райондашларыбыз, тагын бер сезгә иссегезгә төшереп китәсебез килә. Бүгенге Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 елын уза торган чарабыз безнең онлайн режимда бара. Һәм дә инде безнең студиябыз Батырлар аллеясы кырыенда урнашкан, инде барлык оешма җитәкчеләре, предприятиеләр җитәкчеләре һәм дә инде барлык халык кемнең теләге бар, һәйкәл янына килеп үзләренең чәчәкләрен урнаштыралар. Без үзебезнең чиратта турыдан-туры эфирны ялгануын көтеп торабыз. Музыкаль десантыбыз белән, агитбригада белән алар инде Чипия авыл җирлегеннән юлны тоталар Балташ бистәсенә. Балташ бистәсенә юлны тоталар һәм дә инде без көтеп торабыз аларны Балташ бистәсенең Хазбиуллин, Балташ бистәсендә яшәүче Хазбиуллин Мансур Хисмәт улы йорты янында һәм дә инде Гыйльмуллин Гыйльван Гыйльмулла улы йорты янында. Хәзергә инде без сезне узган елгы видеолар белән дә таныштырып китәсебез килә. Бәлки әле кемдер күрмәгән әле узган елны безнең ничек бәйрәмебез узганын. Шуңа әйдәгез барыбыз бергә узган елны 2019 елда 74 еллык бәйрәмне, тантаналы чараны барыбыз бергә күз салыйк әле. Әйдәгез. Турыдан-туры эфирда инде сезнең каршыгызга видео материалны кабызып җибәрәбез. Рәхим итеп карагыз. Бүген халкым өчен зур бәйрәм. Бүген һәрбер райондашыбыз ватаныбыз иреге һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән җиңүчеләрнең фидакарьлеге һәм батырлыгына баш ия. Поздравляю вас с великой победой! Хафиз Сабиров, Василий Булатов, Бакый Рахимов, Хабибулла Ибрахимов, Гайфетдин Гыйльметдинов, Абдулла Гарифуллин безнең хурлыгыбыз. Дан һәм ихтирам сезгә, хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары. Һәлак булганнарга мәңгелек дан. Күпме көн, күпме төн, күпме ел суладык без тары төтенен. Сагыштан саргаеп, язмыштан сагаеп, көттек без сугышның бетүен.
senin kaderin. Ninge bazaklar kişirip güldün miken? Şoшы бәйрәм белән котлап, бәхет телим. Бәйрәм белән, җиңү көне белән. Büyük Vatan Soğuşu'nda Jingo'nun 71 yıllığı bilen sizge şan konudan tebrik ederim. Жеңуге алып келді. Бәйрәм итә халкы, яз китергән җиңү назларын. Тик күпләрнең гомерләре кайткан, җаны булып биек казларның. Ветераннар, данлы ветераннар, сирәгәя бара сафлары. Үзгәләнеп искә алдылар көрәшләрдә узган чакларны. Яу кырында күпме җаннар калган, туганнардан калган каберлек. Айлар, йыллар үтә җанны телеп, җиңүләрнең даны мәңгелек. 70-нче тапкыр язлар килә, җиңү гөлләренә төренеп. Илебездә тик тынычлык булса, яшәр халкым, яшәр сөенеп. Шатлык белән үзне чылатты.
Hürmetli rayondaşlarımız, indi көріп тұрасыз, қабаттан сізні ялғыбыз Батырлар аллеясы белән турдан-туры эфирда. Менә безнең оешма предприятиеләр җитәкчеләре үзләренең бүләкләрен, үзләренең чәчәкләрен һәйкәл янына урнаштыралар һәм дә инде безнең Мегаом җаваплы шикләнгән җәмгыять җитәкчесе Гафиуллин Раиф Накипович үзенең оешмасы исеменнән, үзенең хезмәткәрләре исеменнән һәм шәхсән үзенең исеменнән матур букетларын менә ветераннарыбызның дан хөрмәт күрсәтеп, ошо букетларын урнаштыралар һәйкәл янына. Күреп торасыз инде ул үз улы белән килгән, гаиләсе. Hürmetli rayondaşlarımız, көріп тұрасыз инде безнең агит бригадабыз Балташ бистәсенә дә кайтып җитте һәм дә инде ул хәзерге минутларда Балташ бистәсендә яшәүче Хәзбуллин Мансур Хисмәт улының капка төбендә ветераныбызны менә котлыйлар безнең активистларыбыз. Мансур абый, көріп тұрасыз инде сау сәламәт кенә үзенең капка төбенә чыгып утырган, матурын әйтеп инде әлбәттә үзенең котлауларын тамаша кылырга Кол булга утыра ул әнә күрәсез, чәчәкләр тотып. Аның каршында инде машина өстеннән генә безнең артистларыбыз җырлап, биеп үзләренең котлауларын җиткерәләр. Безнең кадерле, хөрмәткә лаеклы, олы хөрмәткә лаеклы ветераныбызга. День Победы дип җырлыйлар, күрәсез. Әлбәттә инде ул бездән ерак түгел, күрше урамда гына, Батырлар аллеясы янәшәсендә генә, шуңа без дә инде ул җырны ишетеп торабыз. Көріп тұрасыз. Мансур абый бер тик тормый инде әлбәттә. Көндез урамнарга да чыгып, кибетләргә дә әлегә үзе Аллага шөкер йөри. Күкрәк тулы медаль аның күрәсез костюмнарында. Шулай бик зур сәяхәт ясадык бүген. Без башлап җибәрдек үзебезнең агит бригаданы Борбаш авыл җирлегеннән. Хәснетдинова Нурҗихан Гыймран кызын янына барып килдек, ветеранына котлауларыбызны җиткердек. Шулай гына Алан авылында яшәүче Нәҗипов Абдулгани Нәҗип улының өенә барып килдек. Салауч авылында яшәүче Хәбибуллин Мөхлис Хәбибулла улының шулай ук йорты янында булдык. Ненегар авылына Хәбибуллин Гыйлметдин Хәбибулла улы белән шулай ук әңгәмә кырдык. Чипи авылына барып Галиев Гарифҗан Гали улы белән шулай гына без турыдан-туры эфир сөйләшә алдык. Турыдан-туры эфирда. Һәм инде сез күреп торасыз, бу монтаж ясаган видеолар түгел, берсе дә бу видеолар хәзерге минутта Skype аркылы инде безнең студиябызда күрсәтелә һәм дә инде без аны студиядан сезгә трансляция ясыйбыз. Күреп торасыз, ветеран безнең инде Ихан Фиделич аның янында, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Разинаев аның янында басып тора, инде алар букетларын биреп үзләренең котлауларын җиткерәләр. Һәм дә инде безнең мәдәният хезмәткәрләре шулай ук үзләренең матур җырларын, биюләрен ветеранның үзенә күрсәтәләр. Мансур абыйны мәдәрисә ялгыш әйтәм, Мансур абыйны күреп торасыз, машина яна үзе дә рәхмәт әйтергә менеп китмәкче иде. Әлегә безнең концерт номерлары тәмамланмады. Хәзер инде күреп торасыз, матур биюләр белән безнең артистларыбыз
котлыйлар ветеранны. Инде күрше тирәләрдә чыгып күз сала күреп торасыз. Хөрмәтле достар, күреп торасыз. Илһам Фидәлич, сез безне ишетәсезме? Раил, без сине ишетәбез. Без инде Балташка кайтып җиттек. Ветераннарны котлауны дәвам итәбез. Без инде хәзер Мансур абыйда кунакта булдык. Аны тәбрикләдек. Аңа җыр һәм бию бүләк иттек. Бик матур, сөенечле, шундый бик матур иттереп кабул итәләр. Музыка куйганнан соң инде күрше күләмнәр тагын бер мәртәбә килеп, котлый, тәбрикли. Мансур абый инде безнең шулай ук районыбызга таныклы шәхес, МВД өлкәсендә шактый озак еллар эшләгән кеше. Мансур абый ихлас күңелдән 40 ел ди, менә 40 ел эшләдем ди. Мансур абый, сине инде телевизордан да күрсәтәләр, туры эфирда бара бу. Ихлас күңелдән тагын бер мәртәбә бәйрәм белән, җиңү бәйрәм белән. Саулык, сәламәтлек, саулык, сәламәтлек. Рәхмәт. 80 еллыкны да бик җиңүнең бергә сезнең белән каршы алырга насыйп булсын дигән. Сентябрьдә 95 тула. Алла версә әле. 95 яшь әле. 95 яшь тула сентябрьдә. Әйе. Мансур абый, сезнең рөхсәт белән без алга таба ветераннарны котлауга күчәбез. Алга таба сәфәрне дәвам итәбез. Раил, без алга таба хәзер инде Гыйлван абыйга, Балташка шулай котлауны дәвам итәчәкбез. Хәерле юллар теләп калабыз һәм дә инде шулай ук чын күңелдән безнең студиядагы эшләүче егетләр белән исеменнән инде котлыйсыбыз килә Мансур абыйны бу матур бәйрәм белән. Сезгә хәерле юл теләп калабыз, Илһам Фидәлич, һәм дә инде сезне Гыйлмуллин Гыйлван Гыйлмулла улының капка төбендә шулай ук инде сезнең белән турыдан-туры әңгәмә корырбыз дип өметләнеп калабыз. Әлбәттә. Әлбәттә, Раил, бик зур рәхмәт. Сезне инде Мансур абый студиядагы егетләргә саулык, сәламәтлек. Без инде сәфәргә төшәбез алга таба. Рәхмәт, Раил. Күчкәнгә кадәр. Рәхмәт. Менә шулай, хөрмәтле дуслар, инде безнең десантыбыз үзен юлын дәвам итә. Киләсе тукталышы безнең Балташ бистәсендә яшәүче Гыйлмуллин Гыйлван Гыйлмулла улы белән шулай инде турыдан-туры эфирга ялганачакбыз. Шуңа безнең белән бездән üzülмәгез. YouTube каналында кемнәр әле безне күрми, барыгызны чакырып калабыз. Инде дусларыгызга WhatsApp-тан ссылкаларыгызны җибәрә аласыз. ВКонтактеда, шулай Балтасиру сайтында, ВКонтактеда группада безнең шулай инде ссылкаларыбыз бар YouTube каналына керергә. Хәзерге мизгелләрдә инде безнең шулай батырлар аллеясына күз саласыбыз килә, турыдан-туры эфирда. Әйдәгез әле ялганыйк. Батырлар аллеясына без күз салабыз. Күреп торасыз инде безнең һәйкәлебез янына Райпо оешмасы җитәкчесе, шулай гына үзенең ярдәмчесе белән барлык хезмәттәшләре һәм дә инде хезмәткәрләре исеменнән чын күңелдән шушы бәйрәм белән котлап, ветераннарга дан хөрмәт күрсәтеп, үзләренең бүләкләрен, үзләренең чәчәкләрен урнаштыралар һәйкәл янына.
Hörmətli dostlar, indi күз салабыз. Менә шешек куйганнан соң камераны без бурабыз. Менә алдамас өчен турдан-туры эфирда менә күреп торасыз безнең газель машинасы. Артистларыбыз белән музыка кабызган килеш, батырлар аллеясы янынан күреп торасыз. Музыканы кышкыртып, артистлар белән, флаглар белән мотор гына узып баралар һәм инде алар юлны тоталар Гыйльмуллин Гыйлван Гыйльмулла улының йортына. Әйдәгез әле барып безгә сәлам юлый, кул булгыйбыз оператор егетләр белән аларга һәм дә инде алар да безгә кул булгыйлар, сәламлыйлар. Менә шушындай машина белән инде без бүген Балтач районы буенча сәяхәттә йөрибез. Ветераннарның өйләренә барып, әлбәттә инде үзләрен бүгенге вазгыять аркасында күреп торасыз инде без барлык ветераннарны Балтач бистәсендә җыеп котлый алмыйбыз. Аларны барсында өенә барып, шәхсән һәрбер 9 ветеранның өенә барып, менә шушындай форматта онлайн режимда котларга булдык. Барыгызны бәйрәм белән һәм дә инде барыгызны әле өзелмәссез дип ышанып каласыз. Безнең белән турдан-туры эфирга Бессмертный полк дәвам итә. Бессмертный полк акциясында катнашыйк, дуслар. Началась на рассвете, чтоб больше народу убить. Спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить. Кончилось мирное время, нам расставаться пора. Я уезжаю и обещаю верным вам быть навсегда. И ты смотри, чувством моим не шути. Выйди, подруга, к поезду друга, друга на фронт проводи. Дрогнут колеса вагона, поезд помчится стрелой. Ты мне с перрона, я с эшелона, грустно помашем рукой. Рвались снаряды и мины, танки гремели броней, ястребы красные в небе кружили, мчались на запад стрелой. Началась зимняя стужа, были враги у Москвы. Пушки полили, мины рвались, немцев терзая в куски. Кончил с собой за столицу, бросились немцы бежать. Бросили танки, бросили мины, несколько тысяч солдат. Пройдут года, я снова увижу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Пройдут года, снова увижу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня. Границы тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят.
камень прочный, там стоит отважный силен, у границ земли дальневосточной, броневой ударный батальон, у границ земли дальневосточной, броневой ударный батальон. Там живут, и песня в том порукой, нерушимой дружною семьей. 3 танкиста, 3 веселых друга, экипаж машины боевой. На траву легла роса густая, полегли туманы широки. В эту ночь решили самураи перейти границу реки. В эту ночь решили самураи перейти границу реки. Но разведка доложила точно, и пошел командою сметен по родной земле дальневосточной броневой ударный батальон. Мчались танки, ветер подымая. Hörmətli randaşlarımız, biz özümüzün şiratda indi kilesi veteranımızın qapqa tübünə də kilib jitəbiz. Həm də sonralğan mezgillərdən biz tordan-tora efirdə yolğanlaşaqbız özümüzün agit brigadı bilən, bizim artistlarımız bilən. Onlar indi veteranın qarşına tup-turu kilib iyinə ona təbrikləyişəklər. Şuna barğızda kütüb qarabız, әлеге onlayn rejimdə YouTube kanalında. Hozirgi minutlarda biz indi özümüzün şiratda yolğanlaşaqbız. Mənə görüb turasınız indi bizning kartinka ketdi. Tordan-tora efirdə görüb turasınız, mənə təbriklәү bара. İlyas, sen meni eshitəsən, operator. Ko'proq aytdingiz әле, veteran bilan tanıştırığız әле. Yaqinroq tushira olmassın ekan, İlyas? Yaqinroq tushir әле bizga veteranni, chunki endi Baltash bestesində yashovchi barliq yoshlar, ulkanlar bilirga tegishar. Tanib bilirga tegishar albatta endi bizning veteranimizni yuzga. Bizning operatorimiz әлегә eshitib o'tirmay, chunki bek qattiq muzika o'ynadir, chunki unda jir bor bizning. Qavatlab ketam endi bizning bugungi muzikal desantimiz, agit brigadamiz Baltash bestesində әлегә 2 veteranimizni qutlay аңарча qadar endi biz Baltash rayonida yashovchi Burbosh avulunda yashovchi Husniddinov Nurjihan G'imron qizini qutladik. Olan avulunda yashovchi Najipov Abdulg'ani Najib o'g'lini qutladik. Salovch avulunda yashovchi Habibullin Muxlis Habibullah o'g'lini qutladik. Hamid Nunagar avulunda yashovchi Habibullin G'ilmettin Habibullah o'g'li bilan to'rdan-to'g'ri efirga olganib, onun bilan suylashdik, an'ama qildik. Chepi avulunda yashovchi G'aliyev G'aribjon G'ali o'g'li bilan shulay o'yinda biz to'rdan-to'g'ri efirda olganib suylashirga nasib bo'ldi. Hozirgi minutlarda biz Baltash bestesine qaytib jetdik, hamda endi Hazbiullin Mansur Xismat o'g'lining uyida biz bo'ldik. Hozirgi minutda G'ilmullin G'ilvan G'ilmulla o'g'li yonına mana biz kelib tushdik, hamda ko'rib turasiz endi G'ilvan abi o'zi bosib turib qoray bizning konsertimizni, qutlovlarni qabul etdi. Bugungi buyuk bayramning bek ishtalikli mana shunday qutlovni endi ko'z yoshlarini og'zib albatta endi bizning G'ilvan abi qarab turib bizning artistlarning jirlarini, kuylarini Baltash bestesining boshliqlarini yonida bosib turib Milhan Fideevich ko'kraklari to'la medallarga G'ilvan abining Shulay endi bugun sizga to'rdan-to'g'ri efirda sizga ko'rsatdik Baltash rayonida tug'ib o'sgan, yashagan Sovetlar Soyuzi giroyi, 6 Sovetlar Soyuzi giroyi bor bizim Baltash rayonidan. Ularning har birisi to'g'risida qisqachagina video material hozirlab ular bilan tanishtirdik sizni. Mana ko'rib turasiz, G'ilvan abining ordenlari bor. O'ng ko'kragida, sol ko'kragida endi medallari ilinib turadi.
Шын көңілден тәбриклейбіз біздің ветераныбызны. Һәм дә инде елдагыча біз ветераннарыбызны кызганычка каршы Балташ бистәсендә, Батырлар аллеясында җыеп, аларны барыбыз бергә барлык Балташ халкы белән котларга насыйп итмәде быел шушындый вазгыять аркасында. Инде без үзебезнең чиратта менә шулай итеп музыкаль десант белән, агит бригада белән аларның өйләренә шәхсән барып, аларны котларга мәҗбүр булдык. Шуңа күреп торасыз инде безнең ялгануны, бу алдан яздырылган видеоматериал түгел. Алар хәзерге минутларда инде менә сез дә күрәсез, ветераннар үзләре үз күзләре белән шушы чыгышларны тамаша кылалар. Күреп торасыз, Гыйльван абый үзенең капка төбендә менә кемнедер чакыра да әле, кул булгый, балаларынадыр инде бәлки күрше тирә. Әлеге минутта аның каршында безнең артистларыбыз бик матур биюләрен тәкъдим итәләр аңа. Балташ бистәсенең Нариман урамында яши безнең ветераныбыз. Әлегә безнең инде 2 ветераныбыз алып бара. Түбән Кенә авылында яшәүче Галимуллина Тәскирә Гомәр кызы һәм дә инде Таузар авылында яшәүче Закиев Мөдәррис Зәки улы да безнең бар. Аларга да шулай инде без үзебезнең машинаны хәзер Балташ бистәсеннән соң юлны тотаячакбыз. Аларны шулай инде шушы 2 ветеранны котларга насыйп итер һәм дә без турдан-туры эфирга чыгабыз. Илһам Фидәлич. Гыйльван абый, менә инде Раил, син безне ишетәсең микән? Ишетәбез, бик яхшы ишетәбез сезне. Ишетәмне. Без инде Балташ җирлегендә котлауларны, тәбрикләүләрне төгәлләдек. Раил, инде без Карадуганга кузгалабыз. Менә тагын бер мәртәбә сезне бик җиңү бәйрәм белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Мондый вазгыять булган вакытта да сезне инде бәйрәм белән котлыйсы килде, тәбриклисе килде. Матур истәлекле хатирәләр бүләк итәсебез килде. Ихлас күңелдән тагын бер мәртәбәсенә бәйрәм белән, бик җиңү бәйрәм белән, саулык, сәламәтлек сезгә. Раил, инде без кузгалабыз Карадуган җирлегенә. Бик зур рәхмәт. Гыйльван абый, сезне чын күңелдән инде шулай ук безнең барлык Балташ районы халкы исеменнән котлыйсыбыз килә. Авырсагыз, ишан-сау эшләгез. Амин, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Амин, әлбәттә инде бик зур рәхмәт сезгә, Гыйльван абый. Һәм инде без үзебезнең чиратта студиядә эшләүче барлык команда белән сезне котлыйбыз бүгенге бәйрәм белән. Инде без сәяхәтне дәвам итәбез һәм дә Карадуган авыл җирлегенә юл тотабыз барлык артистларыбыз белән. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бездән өзелмибез. Без сезгә әлеге мизгелләрдә инде тәкъдим итәсебез килә. Бессмертный полк акциясында катнашкан фотоларны күрсәтеп, бәлки әле кемдер катнашмыйчан калган, әлбәттә инде Балтасия.ру ВКонтакте группасында безнең бу акциядә катнашырга ссылкалар бар. Ссылка буенча керәсез, үзегезнең әби-бабай ветераннарыгызны урнаштырасыз, үзегезнең фотогызны урнаштырасыз һәм дә инде шушы бик зур күп кенә материаллардан без зур гына хәтер диварын ясаячакбыз. Последний раз сойдемся завтра в рукопашной. Последний раз России сможем. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирдан югалмыйбыз һәм дә инде турдан-туры эфирда менә сезнең каршыгызда Батырлар аллеясында күреп торасыз безнең җитәкчеләребез. Дасаф оешмасы җитәкчесе үзенең чәчәкләрен һәм дә үзенең хезмәттәшләре, хезмәткәрләре исеменнән үзенең букетларын һәйкәл янына алып менеп киләләр. Шулай инде Дасаф элек-электән ул безнең патриотик тәрбияләү өстендә эшли торган оешмаларыбызның берсе, яшьләргә тәрбия бирүче оешма. Күреп торасыз инде, алар да читтә калмыйлар, битараф булмыйлар, үзләренең матур-матур букетларын сүнмәс ут янына, исемсез солдат һәйкәле янына үзләренең чәчәкләрен алып менеп урнаштыралар.
нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот день победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. У мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот день победы. День победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли, этот день победы. День победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы, день победы, день победы. Кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый,
Быть может, это место для меня. Hörmətli tamaşaçımız, qabatdan sizni Batırlar Alleysi bilan qutlaşdırabız. Qanday turdan to'g'ri efirda ko'rib turasiz bizning rayon pochtasi yetakchisi Gali G'ambarish o'zi endi kelgan zo'r buketlarini bilan ko'tarib o'zining xizmatdoshlari, xizmatkorlari ismidan bunga bayram bilan qutlab, haykal yonida zo'r buketlarni o'rnashtirgan minib boradilar. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Hörmətli rayondaşlarımız, hörmətli vatandaşlarımız, tamaşaçımız, sizin qarşınızga indi hozir təqdim etəsimiz kilə Batırlar Alleyisində sözünü bir rəsm kilə rayon başqarma komiteti жетекçisinin sosial sorular boyunca orunbasarı Qaynetinov İlhan Fidail onun özünə. İndi ol bugün bizim 6 veteranımızı qutlab 9 veteranımızı qutlab qaytdı. Şuna aydaq izəli videonu onlarga köçürək Batırlar Alleyisindən turdan toru efirdə onun təbriklövlərini eşitdik. Hörmətli rayondaşlar, hörmətli tamaşaçı, 5 saat davamında bugün туры эфирда кызганыч бүйүк жиңүү байрамын биз булай күзалламасак та, аны зур, күләмле, эчтәлекле иттереп үткәрергә күзаллаган, әзерләгән булсак та, вазгыять үзенең үзгәрешләрен кертте. Аңа карамастан да районыбыздагы, республикабыздагы, илебездәге бер бүйүк ватан сугышы, бер ветеран да игътибарсыз калмады дип уйлыйм. Biz de bu nisbәттән артта калмыйча бер төркем мәдәният хезмәткәрләре, зур-зум егетләре белән берлектә телевизион, онлайн форматта районыбыз тарихында беренче мәртәбә 75 еллык Бөек Ватан сугышындагы юбилейны сезгә яктыртырга, сезгә таныштырырга тырыштык. Безнең ветераннарыбыз бүген 9-ы безнең белән берлектә яшиләр. Безнең арада 11 меңнән артык райондашыбыз Бөек Ватан сугышына чыгып китеп, аның яртыдан күбесе сугыш булган җирләрдә үзләренең башларын, үзләренең батырлыклары белән районыбыз, илебез тарихына кирип калды. Алар алып килгән җиңү барыбызга да кадерле. Хөрмәтле ветераннарыбыз, вафат булганнары бүгенге бәйрәм үткәргән, аларга дуга булып барып ирешсен иде. Кемнәр безнең арада, алар оныкларның, балаларның кадер хөрмәтендә бергә яшәүләрен дәвам итеп,
бу вазгыятны җиңгәннән соң, бу авыртуны җиңгәннән соң, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле милләттәшләр, әле бәйрәм чараларын тагын да зуррак, тагын да күләмлерәк, тагын да матуррак иттереп үткәрергә насыйп булсын. Олы рәхмәтемне җиткезәсем килә, менә бу бәйрәм чараларын оештырырга ярдәм иткән барлык егетләргә, барлык кызларга. Район тарихында беренче мәртәбә шушындый зур, күләмле эш башкарылды. Мондый җиңүләребез, мондый башлангычларыбыз алга таба да безнең зур, эчтәлекле һәм күләмле булсын дигән теләктә, кемнең көче, кемнең тырышлыгы, кемнең җигәрлеге керде, аларга рәхмәт хисләремне җиткезеп, барыбызны да шушы бәйрәм, Бөек Ватан сугышы, Бөек Ватан сугышындагы җиңү, 75 еллык җиңү көне белән барыбызны да тәбрик итәм. Илһам Фидайлевич, шын күңелдән инде сезнең тәбрикләрегезне кабул иттек һәм инде ветераннар да әлбәттә ишеткәннәрдер сезнең котлауларыгызны. Хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле ватандашларыбыз, хөрмәтле тамашачыбыз, әлбәттә инде безнең бүгенге тапшыруыбызның да ахыры булырга тиеш һәм инде аның ахыры якынлашып килеп җитте. Тапшыру тәмамланса да безнең бүгенге бәйрәм тәмамланмады. Барыгызда инде бу зур бәйрәмнең кадерен, хөрмәтен белүегезне сорап калабыз. Һәм дә барыгызда әлбәттә инде үзегезнең авылыгызда яшәүче ветераннарыгызны бүген котларсыз дип ышанып калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр зур бәйрәмнәрне бергәләшеп, матур итеп үткәрик. Сау булыгыз.